Так, я запускаю трансляцию YouTube. Мы скоро начинаем прямой эфир. Все готовы? Скажите, пожалуйста, меня слышно? Слышно. Айбек, Катиша, все нормально? Да. Отлично. Всех приветствую, уважаемые наши спикеры, уважаемые организаторы. Рада, что все здесь, выходной день. Всем хорошего настроения, хорошей работы. Я единственное почему-то плохо слышу. Равиль, это правильно, что я плохо слышу или что? Вот почему-то. Мы тебя хорошо слышим. Да, мы вас хорошо слышим. Да. Меня слышно, нет? Слышно? Слышно, нет? Слышно, хорошо Да. слышно. Ремзеля вышитля. Siz kosmonavt как eshitmaysiz? Paralel, ne? İskak sen ezrek başımla iskerak koyalım. Bana benim de uzanında oturdu ona. Şulay mı? İli kamera burada bana benim de şunu böyle bak. Менә менә шулай. Ото булай отырамы да маңгайгына киселә. Маңгай гына күренә. Маңлай зор болған шулай енді ишетесің. Бір ишетіп болмайды. Монда мен мендер алып коyayım әле. Ремзи, сен летчик бар кебек, а? Да, мы можем, если что, поделиться. Может, если не слышно. Ну что, начинаем? Так, Начинаем, да. Все присоединились? Так, на минуту. Давай попробуем, чтобы мы слышали. Ренат Сафи sen тоже başımla ezrek iskerak koyar. O нормально. Болса мен аны түшемгеде көтөрүп куярганмы бу? Получше, да? Угу. Так, булай рахмат. Ждем Равиля. Да, Да. да, ждем. Буквально несколько секунд. И будем готовы. Равиллер көп екен мында. Ренатlar da açtı mı? Да. Булар да бар. Ренат Накович белән Катифаның башы әзгенә киселә. Чуть-чуть камерuna da. Баш зур, акыл күп булганга шулай ул. Bilmeyiz. Нормально, менә хәзер центровая. Так, если все готовы, я начинаю трансляцию. Так. 18 человек, вроде бы все на месте, я вижу, да? Вот. Çilebi'de kelip çıktı. Hayırlı gün iştilenme. İfat abi iştemiz. Rahmet Bigzor. Hayırlı günler barınızda isen sağlar. Узган тапкырганда, узган медиа форумда 2-дә утырып до 8, с 2 до 8 часов. Это же было 6 часов, это же с ума сойти. Bir kişi koşmadı. Buna bugün işlerimiz indi. Уже не в тайме. Так, все там, начинаем. Aytagız. Начинаем. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иссан-Мэнсэс, дорогие спикеры и дорогие зрители нашей конференции. Научно-практическая конференция, посвященная 115-летию первой татарской печатной газеты «Нур», объявляю открытой. Тема сегодняшнего заседания – татарские периодические печатные издания, ретроспектива и будущее. Организаторы конференции – постоянное представительство Республики Татарстан в городе Санкт-Петербурге и Ленинградской области, информационный портал «Питер Татар», клуб татарских журналистов Санкт-Петербурга при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям «Татмеди» и исполком Всемирного конгресса татар. Отдельно хотим поблагодарить спонсора данной конференции Муртазина Рената Фазиловича, генерального директора Красносельской топливной компании, оптовой продажи нефтепродуктов. Петерговская нефтебаза, чистое топливо, чистое небо. Итак, сегодня наши языки конференции татарский и русский будет помогать в качестве модератора Данил Сафаров, ведущий ТНВ Кадак, эксперт по медиа, владелец порталов Матбугат.ру и Татпресса.ру. Итак, открываем нашу сегодняшнюю конференцию и передаю слово нашему первому участнику, спикеру Ринату Накифовичу Валиуллину. Итак, Ринат Накифович, постоянный представитель Республики Татарстан в городе Санкт-Петербурге и Ленинградской области. Вам слово.
Хәерле конференцияда катнашучылар, безне турыдан-туры YouTube'ның Питер Татар каналында караучылар. Шуннан да менә бу татар мәгълүматына башланган бу безнең инде 3нче зур конференциябыз. Моннан нәкъ 2 ай элек без Татарстанның Санкт-Петербургтагы даими вәкиллеге Питер Татар порталы һәм дә инде үзебезнең каршыда эшләп килгән татар журналистлары клубы белән берлектә 2нче татар медиа форумын үткәргән идек. Анда без бик күп кенә мәсьәләләрне күтәрдек һәм аның иң мөһим нәтиҗәсе буларак без аның резолюциясын һәм аның карарларын һәм андагы төп фикерләребезне үзебезнең Татарстаныбызга, дәүләт органнарына да җибәрдек һәм күпмәдер аннан инде җавапларны да ишетә башладык чыннан да. Бүгенге сөйләшүдә минем уйлавымча без шактый гына нәтиҗәле булыр дип өметләнәбез. Шуннан да әлеге шараны үткәрергә безгә Татмедиа агентлыгы теләп булышты. Конгресска бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм шуның белән бергә үзебезнең инде җирле спонсорларыбыз да бар. Шуның белән бергә безнең менә Нур газетасының чыга башлауына быел 115 ел. Шуннан да быел безнең өчен шактый гына зур даталар елы булды. Ул безнең җиңүнең 75 еллыгы. Тасырның ешуна 100 ел. Һәм шуның белән бергә менә шушы зур даталар кырыенда безнең өчен мөһим булган шушы дата ничектер югалып та калды. Әмма ләкин без менә ул бушлыкны хәзерге вакытта тутырырга уйладык һәм шушы конференцияга сезне барыгызны да чакырдык. Шуннан да бу безнең өчен сезнең менә монда катнашуыгыз безгә зур мәртәбә. Менә шушы конференция алдыннан шушында без регионнарда эшләп килүче татар газетларының редакторлары, аналитикларны, журналистларны чакырдык һәм дә алар барсы да безгә бик теләп шушында катнашырга ризалыкларын белдерделәр. Бик зур рәхмәт сезгә безнең шушы мероприятиягә катнашырга теләк белдергәнегез өчен. Шуннан да Нур газетасы турында без әйтеп китәрбез. Шуннан да ул татар матбугатының тарихы 1808 елда Казан университетының профессоры Запольскийның татар телендә беренче газета чыгаруга үзенең инде прошениесен язганнан башланып китә. Шуннан соң барыбыз да беләбез. Каюм Насыйриның күп хезмәтләрен шушы хакта һәм менә 100 елдан соң, нибарысы 100 елдан, шушы көрәшнең 100 елыннан соңына Нур газетасы ирешеп, ул эшләп китә. Һәм менә шунысы бик кызык, Нур газетасы үзенә күрә бер зур дөньяны ачып җибәрә һәм 1 елдан соң да түгел, хәтта ярты елдан соң Нур газетасы чыкканнан соң, Нур газетасы сентябрьдә чыга, барлыгы 14 газет һәм 9 журнал чыга башлый. Бер ярты ел эчендә татар телендә. Инде гомумән 1905-1917 елларга караганда безнең 120 татар телендә чыккан газета һәм журналлар булганнар. Мин аларны үзем турыдан-туры шактый библиографияларын төзергә туры килде, аларның шактыйсын эшләгәндә китапханәдә. Шуңа күрә аларның нинди мәкаләләр, нәрсәләр икәнлеген мин бик яхшы беләм. Һәм менә андагы материаллар әле бүгенге көндә дә үзләренең бик кызыклы булулар белән аерылып торалар. Анда милли мәгариф, милли тарих һәм иң мөһиме татар проблематикасы. Телнең ничек, милләтнең ничек яшәргә тырышлыгы һәм дә сияси мәсьәләләр бик киң яктыртылганнар. Менә хәтта бүгенге көндә дә ул мәкаләләрне алып тулаем, әле үзебез дә без аны бастырып һәм дә куллана алабыз. Ул хакта әйтергә кирәктер. Шуның белән бергә без менә хәзерге вакыттагы шушы сөйләшүдә инде сездән иң беренче чиратта үзебезнең мөхтәрәм журналистларыбыз һәм дә шушы газетларны алып баручылардан төпле фикерләребезне ишетәсебез килә. Шуннан да проблемалар бик күп. Соңгы елларда без инде тиражның бик нык кими баруын күрәбез. Шулай интернетның керү белән татар басма сүзенә игътибарның кимүен күрәбез. Һәм гомумән ул татар басма сүзе генә түгел, ул шул рус басма сүзенә дә тиражларның кимүен без һәрдаим күрәбез. Һәм моннан ничек итеп котылып калу юлларын алар да эзлиләр. Һәм гомумән безнең татар журналистикасының һәм дә татар басма сүзенең киләчәге барма. Без аны ничегрәк итеп күрәбез. Менә шушы проблемаларны алга карап сөйләшсә алсак иде. Һәм шуның белән бергә үзебезне сөендергән этапларында без күрәбез. Һәм ул Татарстаннан читтә булганда аеруча күренә. Менә безнең инде хәзерге вакытта Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясының эшчәнлеге һәм дә аларның инде эшли башлаулары. Шуның белән бергә 2021 елның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак игълан итү бу безгә зур мәртәбә һәм без аңа бик шатланып кабул иттек буларның барсында. Әмма ләкин шуның белән бергә менә хәзерге вакытта тематика, газетларда укучыларны, ягъни гади укучыны нәрсә кызыксындыра? Кызганча каршы анда безне артистларның шәхси тормышлары, ниндидер гайбәт хәлләр һәм дә шуның белән бергә шау-шулар һәм гомумән безнең менә ул укучыларыбызны без аңга
Үзәк телевидениеда бик зур өлешен кертте. Менә сез аны барыгызда күрәсез. Иң халык карый торган вакытта безнең бары тик иң кешеләрнең начар хәлләренә төшерә торган тапшырулар беренче урында чыктылар. Ягъни халыкны нишләптер шуңа итерәләр, халыкны шуңа тәрбияли баралар. Әмма ләкин бит менә безнең дә татар матбугатының максатларының берсе ул да булса милләтне тәрбияләү, халыкны тәрбияләү. Һәм дә шуның белән бергә менә без ул яктан милли проблемаларны да күбрәк яктыртылганлыгын теләр идек, аларны күрер идек. Шуның белән бергә кызганыч менә үзебезнең шул Петербург максатының мисалында гына караганда да безнең хәзерге вакытта татар телендә газетабыз юк. Хотя Нур газетасы монда чыккан булса да, Нур чыга, әмма ләкин ул безнең дини назарият каршында күбрәк дини проблемалар һәм безнең дини җитәкчелекнең кайда барган, кая кайткан, кем белән күрешкән. Менә шундыйрак информацион ракурста. Ул инде гади укучыга артык кызык түгел, минем үземнең уйлавым буенча. Шуңа күрә менә бездә дә әйтик, без газета ачарга уйласак, без аны ничек итеп ачарга, нәрсәдән башларга, һәм дә менә регионнардагы безнең үзебезнең шушы эш белән шөгыльләнүчеләребез өчен дә безгә менә ул мисаллар безнең барыбызга да бик кызык булыр иде. Һәм иншалла мин ышанам, менә шушы безнең сөйләшүнең нәтиҗәсе буларак без шулай ук үзебезнең фикерләребезне Татмедиа агентлыгына җибәрәбез, без үзебезнең җибәрәбез бүтән оешмаларга да. Шуңа күрә әле резолюцияны Кадифа белән бергә без әле эшләрбез. Аны сезнең белән барыгыз белән дә киңәшләшеп, яңадан бер уртак фикергә китерә алырбыз. Гомумән бик зур рәхмәт сезгә шушында катнашырга риза булуыгыз өчен. Мин эшлекле һәм дә мотор сөйләшү көтәм. Бик зур рәхмәт, дуслар. Кадифа, у меня всё. Ренат Накифович, благодарим вас за такой, называется, настрой. Мы сейчас для наших зрителей, которые тоже смотрят прямой эфир на YouTube-канале «Питер Татар», сделаем небольшой ключевой перевод. Данил Эфенди, вы поможете нам, и, соответственно, перейдем уже к следующему спикеру, к Равилю Закирову. Данил, вам слово. Да, меня слышно? Да, отлично. Да, здравствуйте. Ренат Накифович открыл сегодняшнее наше онлайн-мероприятие, сказал, что почему мы собираемся, о том, что важно отметить 115-летие первой татарской газеты, о том, что эта газета, она дала в том числе и толчок к выпуску других газет, в частности, 14 газет и 9 журналов на татарском языке только начали выходить после этой газеты. Всего было 120 газет. Ну и сегодня, наверное, будут много еще говорить по поводу противостояния, может, как это назвать, газет и электронных СМИ. Вот Ренат Афанди сказал, что нужна газета печатная, но кто-то сегодня уже, может, кто-то возразят, вам скажут, сегодня уже смысла открывать печатные СМИ бумажные нет никакого резона, а стоит открывать электронные СМИ. Посмотрим, как пойдет разговор. Благодарю, Данил Эфенди, за перевод. И мы переходим к следующему спикеру. Равиль Закиров, владелец и шеф-редактор портала «Питер Татар», Санкт-Петербург. Пожалуйста, Равиль, мы вас слушаем. У каждого спикера, напомню, по 7 минут. Будем аккуратно следовать этому хронометражу. Добрый день, друзья. Хайрликен Баргазга. Рад очень вас приветствовать на нашей конференции, посвященной татарским периодическим печатным изданиям. Вот 15-летие выхода первой татарской печатной газеты «Нур» под редакцией Ахуна Аталу-Байзитова. Я представляю портал «Татар» Санкт-Петербурга и Ленинградской области, являюсь его шеф-редактором. Наш новостной интернет-портал «Питер Татар» работает уже 2-й год. И за это время смог привлечь большую, широкую аудиторию в социальных сетях. Портал освещает татарские новости региона, публикует анонсы и отчеты о татарских мероприятиях и татарских общественных организаций. Также проводит интервью и прямые эфиры с известными татарами. Мы публикуем новости на сайте, в социальных сетях и мессенджерах. Также у нас есть свой видеоканал в YouTube. В этом году мы стали проводить мероприятия онлайн. Помогли провести онлайн-концерт 12 июня, большой онлайн-фестиваль 12 сентября, к 100-летию образования СССР. Также в конце октября мы провели 2-й Санкт-Петербургский татарский медиафорум в Zoom-формате. И сейчас мы проводим 2-ю конференцию в таком же формате. Для участников и зрителей встречи мы подготовили небольшой опрос из 10 вопросов. Пожалуйста, просим пройти их по ссылке в чате трансляции. В конце конференции мы подведем итоги голосования. Надеюсь, наше мероприятие будет интересным, полезным. Желаю всем удачи. Рахим и Тегес. Молодец. Итак, благодарим Равиля за небольшую презентацию и рассказ про портал «Питер Татар», про ресурс. Данил Эфенди, если вас не затруднит, на татарский тоже переведите, потому что могут слушать и как
Бу юлы Равил әфәнде кыскарак тотты сүзен, узган юлы бик озак сөйләгән иде, гәрчә кызык сөйләгән иде. Рәхмәт шуның өчен. Шулай ук Равил әфәнде сөйләде нашы Питер татары сайты турында, 2 ел эшлибез диде. Социаль челтәрләрдә дә, сайт буларак та. Һәм инде Равил әфәнденең бу сораштыруына опрос элде чатта, игътибар итсәгез иде, шунда катнашсагыз иде. Отлично. Ну что, мы переходим к нашему следующему спикеру. Благодарю Данилу Эфенди. Объявляю Гульназ Шахи, главный редактор газеты «Татарлар», руководитель управления информационной службы и связям по СМИ Всемирного конгресса татар. Гульназ Ханум, мы вас слушаем. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин сезне бөтен дөнья татар конгрессы һәм аның җитәкчелеге исеменнән чын күңелемнән менә шушындый зур чарага җыелып катнашырга теләк белдергәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә һәм җитәкчелек исеменнән сәламлыйсым килә. Менә Питер татарлары оештыра торган 3нче конференциядә катнашам мин. Шундый кирәкле, хәзерге заман өчен бик тә файдалы булган конференция бу. Бу эштә мин барыбызга да уңышлар телим. Минем шуны әйтеп китәсем килә. Беренче газета, Нур газетасы, ул Петербургта дөнья күргән. Һәм аның мөхәррире һәм гамәлгә куючысы әлбәттә безнең милләттәшебез Гатаулла Баязитов. Әле аның биографиясе турында бүген бик күп сүзләр булар, фикерләр әйтелер. Аның инде биографиясе һәрберебезгә яхшы таныштыр дип уйлыйм. Ләкин мин Атаулла Баязитовның менә безнең туган якта Орчада, Кышкарда, мәдрәсәдә укып, һәм булган белемнәрен ул заманда ул яшәгән чорда 3000-нән артык татар яшәгән Петербургта, һәм аларга җиткерә алган өчен, һәм инде менә безнең татар басмасына нигез салган өчен дип әйтәсем килә. Чын күңелдән рәхмәт әйтеп, менә аны бүген искә алуыбыз аның рухына дуа булып та барып ирешер дип уйлыйм мин. Бүгенге конференция Алла белсә кызык булар, файдалы булар, кирәкле булар, һәм әле конференция ахырында без кабат бергәләп бушка йомак ясарбыз. Мин менә бүгенге конференция эшендә барлык коллегаларга уңышлар телим. Исән сау булыйк, әле без күрешеп бер-беребез белән аралашып торабыз. Так, Гульназ Ханум, благодарим вас за выступление. И сейчас я передаю слово Данилу Эфенди, если вас не затруднит, конечно же, вот чуть-чуть на русский язык, ключевой момент. Да, Гульназ Шахи передает всем привет, передала всем привет, сказала, что это очень актуально сегодня вспомнить газету «Нур». Я помню с факультета журналистики, когда задавали вопросы, скажите первую татарскую газету, все, как-то, кто не знал, кружились вокруг казанских газет. И когда правильный ответ был газета «Нур», все немножко удивлялись. Казалось бы, первая татарская газета должна выйти в Казани. Но вот исторически так сложилось, что она вышла в Питере, Гатауллой Баязитовым. Тогда, как нам рассказал нас, Шахи, в Питере жили более 3000 татар. Помощь города. Что? Помощь города. Да, у меня к вам, уважаемые спикеры, у меня к вам просьба, когда мы ждем следующего спикера, пожалуйста, выключите микрофоны, потому что идет параллельно как полифония. Поэтому, да, Данил, благодарим вас за перевод. И сейчас мы передаем слово уже нашему аксакалу, нашему мэтру журналистики, уважаемому Ремзилю Валееву. Ремзиль Абый, вам слово. Представлю вас. Главный редактор интернет-студии «Дони» Всемирного конгресса татар, заслуженный работник культуры Республики Татарстан. Ремзиль Абый, вам слово. Хәерле көн. 1905 елда Петербургда татар газетларын чыга башлауы һәм гомумән татар матбугатының басма матбугатын эшләп китүе ул феноменаль вакыйга булып чыккан. 100 ел элек татарлар көрәшкән, татар газет 100 ел дәвамында беренче урыс газеты Казанда 4-нче елда чыкты, 1800 ел буе үткәрә рөхсәт алмаганнар. Атаулла Баязитов рәхмәт аңа команда рөхсәт алган. Шуннан соң менә әле генә Ринат Накипович әйткәнчә 120 татар газеты революция кадәр чыга башлаган. Феноменальное событие это было. В 1905 году издание татарских газет, 2 татарских газет. В начале сентября было издано первый номер газеты «Нур», а 11 ноября, совсем вот недавно, вышла газета «Ульфат» Рашида Ибрагимова, которая освещала общественные науки. И до конца этого же года
1995 году стала выходить газета «Козан Махбире». И тоже до конца года в городе Уральске, нынешний Казахстан, стала выходить газета «Фикр». Это усилиями Камиля Мутуги. И при помощи 19-летнего поэта Габдуллы Тукая, которого тоже мы можем назвать, считать родоначальником татарской прессы. Вот я сказал, что и информационный взрыв, и просветительство, действительно, это было соразмерно общественной активности татар. Надо сказать, эти газеты не финансировало никто, ни государство, только сами татары, бизнесмены и усилия творческого коллектива. Газеты были и левые, демократичные, правые, буржуазные, консервативные, монархистские, религиозные, литературно-просветительские, сатирические печать. И вся эта гамма прессы освещала срез общественной жизни. В Самаре выходил журнал «Иктисад», если это не газета. «Иктисад». В Москве даже дошли до того, что среди других изданий было издание о семейном воспитании на татарском языке. В Челябинске, во всех городах уже до революции вышли такие издания, которые удивительные. Вот нам остается только, может завидовать или себя укорять за то, что мы сегодня имеем или как мы освещаем. Ну и сейчас тоже, если сказать, советский период, народы России также продолжали следовать за татарами, ибо богатая инфраструктура, наименование газет, тематика, количество, и особенно тиражи были великие. Некоторые журналы типа «Симбике», «Чаян» доходили тиражом до 500 000, даже до 1 000 000 приближались, и партийная касса получала доходы от издания татарских газет, и это было выгодно. Я помню, издательство татарского обкома КПСС подчинялось непосредственно отделу, соответствующему отделу ЦК КПСС, и нас очень любили за то, что мы так работали. И журналы, газеты татарские работали, обеспечили себя и не только себя. Что касается сейчас, да, так получается, что татары показали своей прессе и пример, и были лидерами. Это сохраняется. Вот теперь в регионах России около 30 газет, были радио-телевизионные программы, и, конечно, в самом Татарстане при помощи государства, при содействии Татмедиа выходит там около 200 изданий, есть интернет-ресурсы, а также есть самостоятельные издания. Ильфат Ибрагим, Файзрахманов тут сидит, и другие тут сидят. Получается, что лидерство татарской прессы не потеряно, сохраняется, но все же мы сегодня тут собрались, чтобы переосмыслить, какие проблемы и что у нас достижения, за счет чего, какие хорошие варианты есть, опыт. Об этом почаще надо нам говорить. Да, тиражи падают, причин много. Мы можем укорять также за отставание контента, содержания, актуальности или какой-то зажатости собственной. Но дело не только в этом. Собственно говоря, русскоязычная пресса, даже литературные журналы, федеральные тоже имеют минимальные тиражи. Ну вот получается, что есть такое необъяснимое, необъясненное явление. Почему так? Причин много. Я могу сказать, что вот мы можем сами еще прибавить. И в то же время это положение с татарским языком. Это положение... Вот люди прекрасно знают свой язык, читают, и почему-то они перестают читать. Ну, надо думать, видимо, конкуренция усилилась. И даже вот обычная жизнь, татарское информационное пространство, оно не так грамотно, может быть, не так последовательно формируется. Районные газеты, мы, конечно, вы здесь будете сегодня критиковать, что они такие примитивные, молодежь не читает, но это самые большие тиражные газеты. Во всех районах там половина населения выписывает, раз в неделю в Татарстане только выходят районные газеты, и они печатают, да, объявления, да, согласование, уборку хлебов, но тем не менее народ, хозяйство пользуется этой газетой. А что касается литературных, гуманитарных и других умных общественно-политических изданий, они почему-то, даже качественные издания, не имеют достаточного потенциала, и, вернее, тиража, но потенциал есть. Но почему-то частные газеты, Ахшарлак, Безден газет,
Ерекмайданы и другие имеют, живут и даже сами себя обеспечивают. Это задает вопрос. Среди проблем я могу еще сказать, что районные газеты почему-то легко сдались, когда стали их переводить на дубляж. В Бугульме усилиями общественного движения была открыта 30 лет назад татароязычная газета. И вот его превратили в дубляж, и так же, как кое-где еще, в этой газете работает 2-3 сотрудника. Как может 2-3 сотрудника журнала или газеты сделать качественным? Тем более заработная плата татарских изданий, они минимальные. А что касается других изданий, вот тут сидящих на коллег из регионов России, есть же издания, где нет никаких финансирования или вообще такие минимальные. Нет, просто люди сами просто так работают или ведут интернет-сайты. Вот проблема это есть. Конечно, это и дела общественной организации татарских, это и бизнес татарских. Я надеюсь, что Татмедиа знает проблемы, что за контент, кроме учредителей и кроме финансирования, кроме обучения людей, кроме распространения опыта никто другой не сделает. Надо стимулировать творчество, высокий уровень. К тому же все-таки отношение к молодежи. В Татарстане «Шара» газета почти уже такая для молодежи, сама по себе выходит. Молодежь Татарстан закрыла, в Татарстане нет молодежной прессы. А ведь аудитория и журналисты растут в молодежной прессе. А комсомолка или некоторые региональные молодежные издания продолжают жить, выполняют заказы, набирают тиражи, участвуют в огромной политике. Я почему-то решил покритиковать самих себя, хотя мог бы. Вот в Казани у нас... Я мог бы, конечно, и регионы, но тем не менее все-таки Татарстан в особом положении. 130-150 тысяч студентов в Татарстане у нас. Нет студенческой спортивной газеты, нет молодежной газеты, хотя есть молодежный журнал, есть другие журналы, детские журналы. И вот получается, что вот как-то так мы по инерции идем, и никто как бы даже у нас не спрашивает, зачем существуют татарские издания или региональные издания. А затем, чтобы Татарстан сохранял свою идентичность, чтобы татарская идентичность, чтобы язык, культура достойной мере освещались так, чтобы молодежь тянулась. У нас сегодня нет, у татар в том числе и у Татарстана, нет туристической газеты или журнала, нет экономической газеты или журнала. Да и, честно говоря, если спросят, где молодежный сайт, или такие туристические, экономические и другие сайты, такие, их тоже нет. А нам говорят, что интернет побеждает. Сегодня наш выход – это мультимедийная журналистика. Нет издания, которое не мог бы создать свой сайт. И нет сайта, у которого не было бы аудио, видео или при желании можно издавать, печатать бумажный вариант. Прекрасные сайты Казалтан в газете татарстанские, в Башкирии неплохие. Вот тут Ринат Сафич, наверное, сказал, «Татарский мир, да татар дуньясы». Цветная газета, прекрасный сайт есть. Посмотрите, почему мы говорим, что газета это плохо, если у газет есть интернет-сайт, при желании они могут видео поставить. Эти газеты живут и будут жить. Но я упор делаю на самих нас. Если мы свои газеты, журналы читать не будем, сами не будем заботиться о том, чтобы качество, содержание было, никто нас и не спасет, ни Бог, ни царь, ни герой. И вот получается, это учредитель об этом должен перезагрузить свою как бы работу, свое мышление. И высокие инстанции должны все-таки, если мы, татарский народ, нашу культуру и Татарстан не отстаиваем, не освещаем, не воспитываем свою молодежь в идентичном духе, зачем это все это нужно, зачем нам играть в эту прессу? И татарские СМИ, печать тоже, равнодушные к своей национальной идентичности, не укрепляющие самосознание, не освещающие культуру, просвещение татар, не защищают Татарстан, они не соответствуют своему высокому званию. Получается, что мы еще не достигаем всегда до уровня 1913 года. Ну а народ, ул инде халық өзінің матбуғатын оқымағаш, өзінің радиосын, телевизиясын қорамағаш, тыңламағаш, бит бар, информация бит бар, тамашалар бар. Не үшіндір біз шултығы жер фәлән деген дейбіз да, жер дегенде де халық біздің жеріне қарата, радиоларыбызда біздің информация жоқ, чүнки олар нешіктір в патефон ролен ойнайлар. Шоңа көре біз разговорный, я слушаю разговорное радио, ну, Бизнес ФМ, Эхо Москвы и другие. Почему я не могу слушать долго наши музыкальные татарские радио?
Да потому что там нет информации. Стало быть, я не знаю, что происходит в моей республике, в моем татарском народе. По радио, по телевизору мы можем наслаждаться старыми и новыми песнями. Ремзиль Абый, да, я прошу прощения, да, что вас перебиваю, у нас регламент, да, 7 минут, поэтому, да, завершите, пожалуйста, вот ключевую фразу. Я просил предупреждать за 1 минуту. Все, я завершаю. Поэтому кто будет спасать? Мы, как барон Мюнхгаузен, сами себя за волосы вытащить должны. Конечно, мы должны и будем ставить, наверное, вопросы для того, чтобы перед государством, может быть, переформатировать много государственных программ по идентичности, по языкам, по межнациональным отношениям. Почему-то в эти гранты мы редко обращаемся, редко мы имеем доступ, сами тоже, наверное, так. Мы можем обращаться, но все-таки все равно главное еще рычаг вытаскивания мы сами. Это мы аудитория, читателей, писателей, журналисты. Мы сами, если мы осознаем свою миссию, работаем на уровне 21 века, мы можем без ширлі комсомоллар түгел әжәл көтіп ятқан біз яшәргә тиеш, яшәй алабыз. Әйдәгез барыгызга да уңышлар, бәхет телим. Итак, Ремзиль Абый, благодарим вас за такое достаточно драматическое сообщение и, ну, как бы ваш обзор, вы аналитик мощный, сильный. Давайте тогда сейчас переведем тоже на татарский язык. Данил Эфенди, вы с нами, чтобы ключевые моменты. И дальше. Ремзиль Абый шығышында ғадаттағыша жауаплардан бегірек сұраулар көп. Сұрау. Бұл сұраулар бізде де, барыбызда да енді Ремзиль Абый дұрысын айтканда. Ремзиль Абый еске алды, сағынып еске алды миллионнарға якынлашқан тиражларны, бигрәк тә журналларның, бұл 90-ші елларда бит инде шулай бит. Һәм менә уже элеккедән чыккан Нур газетларына чыккан заманнардан бәйләп китте үзенең чыгышын һәм ул вакытта да төрле сәяси фиркаларга караган газеталар, журналлар чыккан бит инде һәм алар дәүләти дә булмаган. Менә бүгенге көндә дә кайберләрен Ремзиль Абый атап үтте. Менә Раиф Усманов безнең белән Илфат Фәйзрахманов басма газета чыгаралар, тиражлары кайбер татар газетларының бүгенге көндә әйтеп узырга кирәктер 30 мең, 40 мең менә шундый тираж белән чыгалар. Инде моннан бер 20 ел элек әйткәннәр иде, басма газеталар бетәчәк дип, әмма алар һаман да ничектер бетми. Беткәннәре дә бар, кимәгәннәре дә бар, әмма шул ук вакытта менә бу 20, 30, 40 мең тираж белән чыккан газеталар бар. Алга таба аларның җитәкчеләре белән дә сөйләшербез, фикерләрен ишетербез. Рәхмәт. Я добавлю только один феноменальный еще факт, что электронное издание, портал Матбугат.ру, который вот руководится Данил Сафаров, наш переводчик, да, вот он зеркало татарской печати. Если вы хотите быть в курсе всех татарских изданий и новостей Татарстана и татарского мира, кстати, он не получает, мне кажется, финансирование, Матбугат.ру, вот и все. И вот получается, вот только он наш лидер получается. Мы должны его переводить, а не он нас. Ну что ж, да, Ремзиль Абый, благодарим, конечно, ну, здесь бесспорно. У нас следующий спикер – это Рамис Латыпов, главный редактор татарской редакции информационного агентства «Татар-Информ», журналист, и он достаточно мощно освещает тоже острые вопросы, аналитические обзоры, и вот ваша такая драматическая в какой-то степени сегодня такая обзорная ситуация. Была бы вот сейчас нам полезно узнать от Рамиса Эфенди, так ли все драматично, что не читаем, и какое обстоятельство, какой статус на сегодняшний день в нашей печатной периодике. Рамис Эфенди, ждем вас. Хайырлы көн, ишетләме? Ишетләме, барда нормально? Ишетәсез. Мин барыгызга да бик зур рәхмәт бу конференцияны очрашуны оештырган өчен. Монда кайсы яктан килеп карасаң инде теге вазгыятькә бәяне биргәндә кайсы яктан килеп карыйбыз бит. Стакан теге яртылаш тулы дипме, яртылаш буш дипме. Мин мәсәлән интернет ягыннан караганда безнең аудитория үсә һәм әле үсәргә мөмкинлек бар дип саныйм. Һәм бер кызыклы әйбер минем башта әйтәсе килгән иде. Без Нур газетасы турында әйтәбез икән, минем инде бу хакта берничә тапкыр әйткән бар иде. Теге русларның мәзәге бар бит әле. Мумуны Тургенев язган, нишәп һәйкәлне Пушкинга куйганнар дигән шундый бер мәзәк бар. Шуның кебек менә без Татарстанда уздырабыз Татар матбугаты көнен 19 майда газета 2 сентябрьдә чыга башлаган, Нур газетасы. Мин әлегә кадәр менә шушы сорауыма үземнең җавап таба алмыйм. Аны
менә шушы газета чыгу уңайыннан дип багышлап дип Рөхсәт аңлатам. алган көнгә, рөхсәт алган уңайдан ул. Ул бик каты кызык әйбер. Бездә рөхсәт алу ул мөһимрәк булып чыга газетаның чыгуына караганда. Бездә теге кагаз мөһимрәк. Бик кызыклы минем өчен шундый төр күрсәткеч безнең өчен рөхсәт һәр вакытта да мөһимрәк дигән кебегрәк килеп чыга. Менә аудитория буенча килгәндә мин соңгы 5 елдагы бер теге күзәтү кебек үзебезнең мәсәлән сайтка ясар идем интернет сайты һәм Татар-Информ Татар. Татар-Информ сайтына мәсәлән 2015 елда уникаль кулланучылар 36900 булса, менә бу ел 2020 елда 10 декабрьгә ул булган 292 мең. Караучылар саны, просмотрлар 393 мең булса, хәзер 4 миллион 750 мең. Һәм менә интернет сайты ул хәзерге вакытта иң күп карала торган сайт, татар телле сайт, интернет сайты безнең. Анда 2015 елда уникаль кулланучылар 135 мең булса, хәзер 10 декабрьгә менә 825 мең. Караучылар саны 16 миллионнан артып китте. Һәм мин шуны әйтә алам, менә безнең аерым көннәрдә теге визитлар саны буенча без чагыштырсак, мәсәлән, безнең хәзерге вакытта да көненә 18 мең, 20 мең визит булса, безнең шундый очраклар булганы бар, мәсәлән, 32 мең. Бер тапкыр шундый рекорд булды безнең бу елның февраль айында. Һәм мин беләм инде менә бу безнең потенциаль укучылар, татар телле аудитория. Алар безгә хәзерге вакытта керми. Менә без үзебезне теге күп укыйлар дип әйтсәк тә, иң күп укыла торган сайт дип әйтсәк тә, алар безгә хәзерге вакытта керми. Бу теге беренчедән үзебезгә ниндидер тәнкыйть инде, димәк без аларны җәлеп итә алмаганбыз. Икенче яктан бу безгә димәк үтәр өчен ниндидер потенциал бар дигән сүз. Шушына кадәр без әле үсә алабыз алга таба. Һәм мин бу 32 меңне дә үзебезнең ниндидер бер теге киртә дип күрмим. Укучылар саны минемчә күпкә күбрәк. Бик күп кеше хәзер сайтларга бөтенләй кирип тормый. Алар социаль челтәрләрдә, Instagramда гына утыра, Facebookта утыра, алар укып та тормыйлар сайтларны. Алар мәгълүматны шуннан алалар. Шуңа күрә мин теге татар телле аудитория әле зур дип уйлыйм. Интернетта аның теге интернетның мөмкинлекләре бик күп. Һәм нәрсәләр укыла дигән менә монда сүз булды. Минем чыгышның теге темасы да шул хакта иде. Шундый бер теге күзаллау яшый, кеше укый шоу-бизнес дигән. Менә бездә шоу-бизнес темасына материаллар күп чыга. Безгә миңа да менә еш әйтәләр, сездә инде шоу-бизнес укыйлардыр дип. Менә мин әйтә алам, менә чынлыкта ул дәрәҗәдә түгел. Ул моннан берничә ел элек, 1-2 ел элек бәлки халык егылып укыгандыр шоу-бизнесны. Хәзер алай түгел. Менә мин мәсәлән иң популяр язмалар дигәндә, әгәр менә былтыргы иң популяр язмаларга күз салсак, ул өлешчә генә шоу-бизнес. Ул Айдар Ракиповның әйткәне сорамыйча да башкорт итеп яздыралар иде дигән язмасы. Башкортлаштыру темасына. Менә безнең үзебез өчен дә ул теге минем үзем өчен дә менә мәсәлән ниндидер теге кызыклы күренеш, аның Илеш районындагы башкортлаштыру темасына язган материалы ул ел рекорды булды менә. Моны бу бит инде Айдар Ракипов шундый теге бик шоу-бизнес өлкәсендә бик популяр кеше дип әйтеп булмый. Чынлыкта минемчә мондагы менә аның бу сәяси проблеманы күтәреп чыгуы халыкны җәлеп итте дип мин үзем уйлыйм. Шулай ук менә мәсәлән башка Татар-Информдагы темаларны карасак та, кеше өчен теге мәсәлән Татар-Информдагы былтыргы иң күп укылган материалларны без карасак, мин сезгә әйтә алам инде, менә ул Хәмдүнә Тимергалиеваның вафат булуы, әмма икенче урында анда тора Рөстәм Миңнехановның Чирмешан районындагы аварияләр өчен тәнкыйтьләгәне район җитәкчелеге. Һәм Фәрит Мөхәммәтшинның балык бистәсе җитәкчелеген тәнкыйтьләде. Мәсәлән, бу шулай күп укылган. Мәүлид бәйрәменә багышланган концерт без онлайн күрсәттек YouTube'та. Бу билгеле теге дини тема, әмма шулай да күрсәткеч итеп әйтеп була. Беренче чиратта кеше бәлки күпмедер дәрәҗәдә хәтта аргандыр да. Һәм мин тагын бер әйберне әйтәсем килә, менә укылыш темасы турында сүз барганда, без район газеталары белән дә шул турыда сөйләшәбез. Күп укучы укугына ул төп күрсәткеч түгел.
Төп күрсәткеч хәзерге вакытта укучының сиңа булган реакциясы. Мәсәлән, без күрә алабыз лайв интернетта да, менә бар шундый сайтлар, рус сайтлары, минем теге атыйсым килми инде, һәрбер сүзенчә тырыша. Мәсәлән, бар шундый сайтлар, алар гел беренче позицияләрдә. Әмма алар ничектер халык тарафыннан әһәмиятле итеп кабул ителми. Чөнки алар, мәсәлән, җитди темаларга язмыйлар. Аларның язган әйберләре халыкта теге ниндидер реакция тудырмый. Керде, укыды, чыгып китте. Бу теге мичне салам белән яндырган төсле. Гел ыргытып торырга кирәк мондый әйберне. Кеше бер укый да, синең сайтыңнан чыгып китә, синең теге сүзең эш тигән дигән сүз инде бу. Шуңа күрә билгеле язырга кирәк җитди әйберләр. Һәм теге җитди әйберләр дигәннән менә безнең бу башкаларга кагыла микән, юк микән инде. Менә безнең шундый бер мөмкинлек бар. Без теге Татаринформ системасында эшләгәч, безнең кайбер материаллар тәрҗемә ителә һәм СМТАТ сайтында тәрҗемә белән чыга. Һәм менә безнең теге татар сайтында ул дәрәҗәдә укылмаган, күп укылмаган, бәлки зур реакция чыгармаган ниндидер материаллар да, чөнки аларны мин үзем уйлыйм инде, татар кешесе булай да белә, күп укыды ул темаларны. Мәсәлән, шул ук җан исәпкә кагылышлы темалар анда шушы төньяк көнбатыш башкортлары дип атау Башкортстандагы Башкортстанның көнбатышында яшәүче татарларны шулай дип атау. Бәлки теге татар кешесе ул дәрәҗәдә ул теге зур реакция да күрсәтмидер. Чөнки инде күп тапкырлар бу язылганы бар. Әмма менә СМТАТ сайтында булар иң күп укылган, иң зур теге халыкта комментарийлар калдырган, лайклар калдырган шундый язмалар булды булар. Мәсәлән, анда Дамир Исхаковның шушы төньяк көнбатыш башкортлары турындагы язмалары һәм без үзебез эшләгән идек менә Башкортстандагы башкорт халкын булдыруда зур роль уйнаган татарларны 10 татар кешесенең исемлеген без биргән идек. Бу материаллар, мәсәлән, Facebook'та алар бик күп укучыларын тапты, бик күп комментарийлар чыгарды. Һәм менә бүген генә әле бер әйбер күрдем, менә без язган инде язучылар берлеге турында, язучылар берлегенең Россия язучылар берлегенә керү мөмкинлеге ихтималы уңаеннан чыккан материал иде. Шунда Айгыз Баймөхәммәтов безгә комментарий биргән иде, шуны тәрҗемә итеп Литературная Россия үзенә элеп куйган. Язучылар берлеге тәнкыйтьләп язган, аның Россия язучылар берлеген тәнкыйтьләгән комментарийсын. Бу безнең барыбер теге рус телендә чыкса да, без моны барыбер үзебезнең күрсәткеч итеп күрәбез, чөнки моның төп чыганагы ул татар сайты. Безнең тәрҗемә белән чыккан материал. Һәм минем тагын вакыт бармы әле? Рамис Эфенди, я прошу прощения, у вас осталась минута, 2 максимум. Пожалуйста, ладно? Ага, финализируем. Минем бер материал әйтәсе, бер теманы кузгатасы килгән иде. Безнең бик зур бер проблема бар. Безнең КФУда журфак бетерелде. Беренче курска студентлар бөтенләй алынмады. Һәм безнең менә еллар буена кадрлар чыгарып килгән татар журфагы ул юкка чыгып килә. Безнең күз алдыбызда менә ул без теге зур кайбер нәрсәләргә бәлки ниндидер зур әһәмият күрсәтәбездер. Ә менә безнең күз алдыбызда безнең кадрлар чыгара торган журфак юкка чыгып килә. Беренче курска бер генә студент та кермәде. Киләсе елга керәчәк дип әйтәләр, әмма аларның әйткән сүзләре теге суга сәнәк белән язган төслеген әйтеп мин кабул итәм. Чөнки аның ул бер нәрсә белән дә аның астында теге документлаштырылмаган. Икенче курс студентлары да алар президент акчасына кергән, теге целевой кергән студентлар. Өченче курста целевой кергән. Бюджет урыннары бөтенләй юк, һәм бу бик зур проблема дип уйлыйм мин. Күпмедер вакыттан соң, күпмедер дә түгел, 4 елдан соң автомат рәвештә журфак безнең юкка чыга, татар журфагы. Менә бу проблема, моны шаң кагырга кирәк безгә чынлыкта. Безгә кадрлар кирәк. Рамис Эфенди, вы закончили, как я понимаю, на как раз кульминации каких-то.
Ага. Вы, конечно, начали ваш спич с того, что да, кто-то видит стакан наполовину пустым, кто-то его полным. По поводу проблематики, насколько я поняла, здесь говорится о кадровом резерве. Давайте переведем, ну, как бы ключевые моменты Данила Фензи для наших зрителей, потому что онлайн идет по Питер Татар каналу через YouTube, пожалуйста, и уже приступим к следующему спикеру. Данила Фензи. Да, Рамис Латыпов затронул много важных тем. В частности, рассказал про рост Татаринформа, Интертат издания электронного. Сказал, что были случаи, когда их читали 32 тысячи уникальных в сутки. Это большая цифра, и это такая планка, которая может быть ориентиром, да, для всех нас, что есть такая аудитория, которая может читать в таком количестве, аудитория татароязычная. Но и даже этой цифрой он не ограничивается, считает, что аудитория намного выше, и во многом все зависит от нас. Также он затронул тему, какие статьи популярны, какие нет. Скажем так, пошел против такого стереотипа, что в основном читаются материалы про шоу-бизнес. Как оказалось, есть материалы, которые не только про шоу-бизнес, которые набирают большое количество читателей. Также он затронул такой момент, что не всегда главный показатель – это количество подписчиков, да, или людей, которые прочитали материал, но важна и реакция. То есть в рейтингах СМИ есть такие издания, которые набирают большое количество посещений, но в то же время они не являются какими-то знаковыми или погододелающими, да, если есть такой глагол прилагательное. Вот. И также затронул Рамис тему кадров, журналистских кадров, ту проблему, что на журфак в этом году не было татарского набора, набор татарской группы. Эта проблема довольно-таки остро сегодня стоит. Спасибо. Данила Фенди, благодарим вас. Мы потом, когда будет блиц-опрос, по ключевым моментам пройдемся, а сейчас, чтобы не нарушать структуру нашего первого блока, передаем слово нашему следующему спикеру. Это Ринат Магдиев, экс-главный редактор и издатель газет «Нур-Свет» и «Нур-Петербург», председатель Санкт-Петербургской татарской общественной организации «Нур-Плюс». Как раз вот сейчас поговорим о том, как закончила свою жизнь печатная версия газеты «Нур» и что с ней происходило. Вам слово, уважаемый Ринат Фенди. Исамс, кадрлы дуслар. Исамс. Мне бы хотелось бы остановиться на вопросах исторических. Сегодня уже прозвучавшее имя Алтулы Баязитова – это принцип гражданского подвига, жизненного гражданского подвига. 17 лет добиваться разрешения от цензуры на выход татарской газеты. Это подвиг. Поэтому, когда разрешили, но разрешили, как Ремзель Абаев сказал, информационное издание. Информационное. Оно, как будучи информационным, стало играть роль, здесь по классике ленинизма, играть и организационную роль. Мне бы хотелось привести пример, когда мы праздновали 95-летие газеты «Нур». Мы говорили о народе, татарском народе, который издавал эту газету на свои средства. Это активисты в самом начале, потом десятилетия позже. Это активисты. Я потом перешлю все это. Значит, это позволяло газете жить не только как показатель того, что это мы отчитываемся, а вот востребованность народом, на средства народа. Что двигало? Двигало, опять же, информационное ощущение себя в информационном пространстве, во взаимодействии с регионами, за границей. Прошу прощения.
Тимур, уйди. Алло. Значит, мне бы хотелось отметить роль газеты как организатора. Вот, например, описывая традиционный праздник Сабантуй, газета тоже была информационным окном в сообществе. И это оставляло памятный след в работе татарского общества. Это и хорошо, но и плохо. Возникали трения, связанные с цензурой, с желанием продвинуть себя, не меня лично, а вот определенных людей. Значит, и после того, как сообщество было реорганизовано, бизнес Санкт-Петербурга выделился и стал издавать свою газету «Нур-Петербург». Это с 2007-2008 года вот я был главным редактором. Вот бизнес-сообщество. Они на свои деньги тираж делали. Я только занимался подготовкой издания, а тираж издавала уже община. При этом информационно оставалась востребованность мероприятий, праздников, подкрепленная аналитическими обзорами, востребованными. Вот эта роль издания как окна общения. Будучи все-таки изданием массовым, до 1000 экземпляров мы рассылали по адресам. Значит, мне бы хотелось остановиться на таком вопросе. Значит, при Доме национальности был в начале 2000-х годов, в 2005 году, был пресс-клуб. Он способствовал развитию национальных изданий. Увы, постепенно они тоже стали закрываться. Невостребованными оставались. Хотелось бы отдельно отметить роль Татарстана в организационном плане. Если посмотреть старое издание 2001 года, оно на русском языке. И даже на русском языке. Но чтобы подготовить тираж праздничный, верстку газеты отослали в Татарстан. Мы отослали в Татарстан, там ее сверстали, и мы здесь получили тираж. Видите, какие сложности? И только к 2005 году Татарстан, взаимодействуя с Microsoft, подготовил шрифты для журналистской деятельности. И вот после этого мы легко вошли в медийное пространство на татарском языке. И благодаря Заре Хасановой, значит, мы издавали печатали статьи на татарском языке. Они востребованы, потому что люди все-таки, видя татарское слово, нет-нет, да приглядывались, вчитывались и рекомендовали в семьях изучать татарский язык. Рекомендовали, было. На встречах это мы отмечали. Поэтому недаром Мухлиса Хамзиновна, создавая еще в 80-е годы прошлого века общественную организацию НУР, сначала как клуб любителей татарской поэзии, а потом все-таки НУР, поставила плюс. Плюс это и газета, и сообщество, и вплоть до спорта. Спорт татарский, борьба была воспринята и расцветала в Санкт-Петербурге. Поэтому газета роль организатора выполняла. И эта черта может остаться и закрепиться. Но средства массовой информации
интернета пока преобладают, но востребованные, мое предложение, это все-таки дайджесты. Дайджесты к массовому празднику Сабантуя и к концу года, как отчетное. На русском и татарском языке это будет вот, очень востребовано, потому что подшивка газет, она становится материальной, и она сохраняется как памятник, нерукотворный. Вот. Поэтому я думаю, будущее все-таки за массовой информацией блогеров и интернета, но наличие материальной подшивки спасет нас для будущих поколений, для исследователей. Спасибо за внимание. Ренат Эфенди, благодарим вас за интересный такой вот аспект, который вы осветили, что консолидация именно газета как организатор, который вокруг себя в орбиту свою подключает другие социальные, будем так говорить, инициативы, не только. По поводу кадрового момента, вот та же наша журналистка Зария Ханум, она сегодня тоже выступает за вами, а потом мы обсудим, где еще вы брали тех журналистов, которые писали и на татарском, и на русском. Ну что ж, Данил Эфенди, пожалуйста, переведите ключевые моменты для наших слушателей, зрителей канала Питер Татар на татарский язык. Ренат Эфендинең чыгышы бик кызыклы булды. Менә басма матбугатны бигрәк тә регионнарда, төбәкләрдә ул әйтте окно общения дип. Ягъни аралашу тәрәзәсе менә шушы милләттәшләрне читтә яшәүче. Пресс-клуб булган дип сөйләде. Менә бу пресс-клубта бик зур эшләгән булган. Әмма ул ни өчендер беткән. Һәм менә Ренат Әфәнденең басма матбугатны чыгару авырлыклары бик кызыклы булды. Авырлыкларны җиңү дисәк дөресрәк буладыр инде. Менә 1000 тиражга хәтле алар рассылка белән эшләдек диләр. Хәтта мин аңлавымча почта белән дә түгел. Бу бит инде рус әйтмешли адский труд. Шулай бит менә бу рассылкалар ясау. Һәм Казанга җибәргәннәр версткалау өчен газеталарын, татар шрифтлары булмау проблемасы белән очрашканнар. Менә шушындый мин әйтәсем килә, без монда Казанда, Татарстанда газет чыгарганда зарланышабыз проблемалардан. Ә читтә басма матбугат чыгару 2-ләтә, 3-ләтә, 10-ләтә авыр булып чыга. Һәм инде гомумән Ренат Әфәнди әйтүенчә, менә бу периодик басмалар, газетага, кагазга басылган басмалар, алар аның әйтүенчә материаль әйбер, һәм менә аның цитата памятник нерукотворный. Алар электрон матбугат чаралары белән чагыштырганда газеталар памятник нерукотворный, һәм алар алга таба тарихны өйрәнүчеләр өчен чыганак булырга мөмкин, бәлки электрон матбугат чараларыннан аермалы буларактыр. Рәхмәт. Рахмат, Данил Эфенди. Итак, собственно, мы переходим к следующему спикеру. Зария Хасанова, председатель клуба татарских журналистов Санкт-Петербурга, Ленинградской области. В общем, четвертая власть звучит обнадеживающе. Это такая тема доклада у нашего спикера. Зария Ханум, вам слово. И у вас 7 минут. Я буду теперь прерывать на 5-й минуте и напоминать, что 7 минут. Мы уже немножечко вышагнули с хронометража. Прошу понимания. Зария Ханум, мы вас слушаем, ваше слово. Вы сейчас выступаете, слышите нас? А вы меня слышите? Все в порядке, да, пожалуйста. Ждем вас. Слышите, да? Да. Слышите? Угу. Да, у меня такая тема, газета «Четвертая власть», значит, «Четвертая власть». Ленин еще сказал, что газета не только коллективный пропагандист и агитатор, он коллективный организатор. Сегодня настал момент, когда газета должен себе вернуть функции четвертой власти. Это, конечно, очень тяжело. Менің башлысым келе бір мисалдан. Қызылтан газетінде эшләгән вакытта Брай районынан хат килде. Ярдәм итегез әле килеп, безнең магазинда аракы саталар дип.
Бу алкоголизмга каршы көрәш вакытында иде. Biz бардык, милиция белән аракларны чыгардык әлбәттә. Халыктан бик күп рәхмәт хатлары килде. Рәхмәт, хәзер ирләребез эчми, магазинда аракы сатылмый дип. Ул алкоголизмга каршы вакытта булганга бик актуаль тема иде инде әлбәттә. Бүгенге көндә әлбәттә гәзитнең 4нче власть функцияларын кайтару авыррак. Ни өчен дигәндә, безнең бүтән структур рәсми оешмалар бар. Ләкин ул структур рәсми оешмалар халык күңеленә турыдан-туры үтеп керә алмый. Халык белән турыдан-туры бәйләнешкә чыга алмый. Шуның өчен бүген гәзитләр үзләренең тиражларын күтәрергә тиеш. Тиражларны күтәрү өчен бүген шәһәр ярдәм итәргә тиеш. Мәсәлән, Санкт-Петербургта безнең бер бай ханым Зәрия Хасанова яши. Аның Кызылтан гәзитенә ярдәм итәсе килә. Ул мәсәлән гәзиткә ибәрә 10 мең акча әйтә, минем исемнән менә Кашаган авылына языгыз әле гәзит. Бүген акция оештырырга кирәк. Шәһәр гәзиткә ярдәм кешеләр, күренекле кешеләр шәһәрләрдә яшиләр, Казанда, Мәскәүдә, Уфада, бүтән җирләрдә бит инде. Ул үзенең чыккан ягына, туган ягында гәзитне алсын өчен менә шул ярдәм күрсәтергә тиеш. Ул кеше кызыксынырга тиеш бит инде әлбәттә бу акчасы булган кеше ярдәм итәрлек. Мәсәлән, гәзит аның турда елына 2-3 материал бирә. Косвенный реклама формасында инде. Ул шуның исәбенә бу кешене дә күрсәтә. Бәлки аның турда очеркта язадыр ул, зарисовкалар бирәдер бәлки. Әмма үзара взаимопомощь булырга тиеш менә шундый. Авыл халкының бүген гәзиткә язылырга акчасы юк инде аның эше дә юк авылда. Ләкин гәзит аңа бу очракта ярдәм итәргә тиеш, консультатив үзәк булырга тиеш гәзит. Мәсәлән, 5 көнне гәзиттә врачларга килгән сорауларга җавап бирәбез. 2 көнне адвокат сорауларына, адвокатка сүз бирәбез. Сездән хатлар көтәбез. Башта инде әлбәттә бу сапкырлар оештырырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәрбер кешегә бәлки үтеп керергә кирәктер. Менә Кызылтаңның шул ук әйтәм инде, Римил Дашкин редактор вакытында 100 меңгә тиражы җиткән чаклар бар иде. 100 меңгә. Оннан соң тагын әйтәсем килә. Бер-бер менә шул бүгенге көндә акчалы хәлле кешеләр ярдәмсез тиражны күтәреп булмый кызганычка каршы. Бюджетның акчасы юк бит, үзегез күреп торасыз. Аннан милли гәзитләргә бик ярдәм итәргә дә ашыгып бармыйлар. Без халыкка бөтенсендә аңларга тиешбез. Күп аңлашылмаган мәсьәләләр бар. Аны милли телдә аңларга тиеш. Башта инде әлбәттә гәзитне бик кызык, бүгенге көндә эшсез өйдә утырган кешеләр өчен дә менә гәзит кызык булачак бит. Аңа бушка килсә, ярдәм мисалында килсә, кемдер ярдәм итә шул гәзитне басырга. Кагаз гәзитне интернет бер кашанда алыштыра алмый. Интернетка күп кеше чыга да белми әле ул. Гәзит өйрәтергә тиеш кешене бүген практик эшләр башкарырга. Мәсәлән, бер көнне мин бер оешмага бардым рәсми, гариза итәргә инде. Шунда 40 яшьлек 2 ир Кирделәр, гариза яза белмиләр. Шәһәрдә әле бу гариза яза белмиләр. Мин әйткәләдем, кому, от кого, куда и заявление. Гәзит ярдәм итәргә тиеш бүген бигрәк тә татар халкына. Ул үзенең милләтен дә белмәгән татарларның башын әйләндергән көндә йөри милләтен каплап бит инде, бүтән милләткә ягабыз дип. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә взаимопомощь должна быть. Шәһәрне күтәрергә кирәк бүген. Бүген шәһәр авылга гәзитләрне күтәрергә ярдәм итәргә тиеш. Менә минем чыгышым шушы. Рәхмәт. Вау, конечно, очень интересно по поводу такого, получается, уже вектора, куда мы переходим по поводу финансирования, потому что ключевое, кто финансирует, тот, как говорится, повестку задает. Давайте сейчас, благодаря Данилу и Фенди, переведем на русский язык и продолжим заслушивание доклада. Да, основная мысль Дарья Ханамның, что печатные СМИ должны финансироваться меценатами, да? Людьми, которые что-то заработали, и они хотят от себя что-то внести в национальную тематику. В принципе, это, я так понимаю, это практикуется. Вот даже сегодняшнее наше мероприятие, оно как бы профинансировано, да, может быть, какими-то спонсорами. И от себя лишь добавлю, вот как мыслят люди, которые что-то заработали, да, богатые татары, да, скажем так. Они думают, что сделать? Построить мечеть, да, и назвать именем мамы или папы, да.
или там помочь, например, ограду какую-то там на кладбище да, или там еще что-то. То есть вот этот вот круг, он несколько ограничен, да, что может человек привнести. Но вот печатные СМИ, это вот немножко мимо него приходят. Если мы вот какой-то дом, в том, которые, а такие люди есть. Есть люди, которые имеют деньги и не знают, как помочь, да, как помочь одной деревне, республике, да, городу и так далее. Вот так основная мысль была, Заря Ханымовна, такая. Давайте обсуждать в следующих выступлениях. Я хотела сказать, знаете, основная мысль. Сегодня газеты нуждаются в читателе, Хушарга нуждается. Надо немножко перевернуть, и чтобы читатель тоже нуждался в газете. Вот так создать надо, чтобы он там консультацию получал, чтобы он там помощь какую-то получал. Учить надо через газету, куда обращаться, что делать. Вот я это тоже хотела сказать. Да, газета должна быть практичной и близкой к аудитории, то есть должна решать какие-то практичные задачи. Да. Зария Ханум, благодарим. Можно микрофон, чтобы вы выключили, потому что идет фоном. Но Рамис Эфенди тоже говорил по поводу комментариев, обратной связи, потому что, в принципе, если нет обратной связи, смысл тогда, да, сами в себе создавать ту или иную газету, журнал. Итак, услышали, теперь переходим к следующему нашему спикеру. Это был блог по Санкт-Петербургу. Мы переезжаем в Москву. С нами сейчас будет Ринат Мухамадиев, главный редактор федеральной просветительской газеты «Татарский мир», писатель. Пожалуйста, Ринат Эфенди, мы вас слушаем, ваш доклад, и, собственно, 7 минут, вот 16:05. Sözümni başlap, bu kengashni uyushtirgan, to'garak ustalni uyushtirgan Sankt-Peterburgdagi Tataristonning vakolatli vakilligine ham Rinat Efendi sizga zo'r rahmat bildirishga kerak deb sanayman. Har kishi o'zining ko'ngilin burishgan problemalar to'g'risida сөйләшсә дә, bizning bu kengashuv foydali bo'lar deb o'ylayman. Men o'zim әзерләнгәндә Nur gazetasining 5-11 yillardagi барлык sonlarin Tatar alifbasında o'qib chiqqan kishi bo'larak gazeta to'g'risida сөйләшү bo'lar deb o'ylagan edim. O'z vaqtida aspiranturada o'qigan chog'da menga Nur gazetasining gana tugul, Oktyabr revolyutsiyasiga qadar chiqqan барлык Tatar matbuotinin originallarında, arxivlarda siyrak uchray turgan kitoblar bo'liklarinda o'qib chiqarga to'g'ri keldi. Qizg'anishga qarshi Nur gazetasi bugunning holdadir. Ул чорда Санкт-Петербургда болсын, Мәскәүдә болсын, Казанда болсын, аның барлык саннары да җыелмаган иде, тупланмаган иде. Билим бу хәл әле дә шулай булып кала кебек тоела. Ләкин шуңа да карамастан Nur газетасының чыга башлавы һәм менә нәкъ Санкт-Петербургда, илнең баш каласында чыга башлавы, ул зур символик мәгънәгә ия була. Бер караганда аны якын арада чыга башлаган Казан мөхбире, соңрак Йолдыз һәм Оренбургта чыккан Вакыт газеталары белән чагыштырып булмый да кебек. Ләкин Атаулла Баязитовның менә бу газетаны чыгара башлап җибәрүе ул тарихи бер әһәмияткә ия. Ул чын мәгънәсендә татар дөньясына нур сибүче газета булып тора. Ләкин шуңа да карамастан татар матбугаты аңа кадәр булмаган дисәк, без ялгыш шырак фикер әйткән булыр идек Казан татар телендә. Әйтик, Бакчасарайда чыгып килгән Тәрҗеман газетасы шулай ук Казан татарлары акчасына нигездә чыгып килә. Аның баш редакторы Исмагыйль Гаспаралы булса да, аның тормыш иптәше Акчурины булуын, татар хатыны булуын сез яхшы беләсез. Шуңа күрә безнең айдыннар интеллигенция дип әйтик инде хәзерге тел белән, алар кайсы гына өлкәдә, кайсы гына илдә яшәсәләр дә, шушы Тәрҗеман газетасы аша үзара аралашып, milli fikirni, milli estetik fikirni, matbuat fikrin, әдәби fikirni үстереп килгәннәр. Ләкин Нурда менә чыга башлагач та, анда бит беренче булып Риза Фахретдиновлар, Гаяз Исхакый,
Fatih Karimi, bular kelajakta Tatar matbuatının en zor şahıslarına öğretilecek kişiler, en zor muharirlerine öğretilen kişiler. Alar barsı da Nurga jıyılalar, Nurga toplanalar. Hem şu Nur gazetesinde Sankt Peterburg'da çığa başlayan bizning Şerif Kamal, Tatar edebiyatı klassigi Şerif Kamal'ның işlep alığı. Hem Nur gazetesinde Kabir Bekir degan tıynak kına jurnalistning işli başlağı. Kabir Bekir bizning Tatar edebi tanqidin hem estetik fikrin üstürüge iskitkiş zor ülüş kirtken edebi tanqidçi hem fikir iyesi bulup kala. Kızganış 30. yıllarda anı şulay yok biraz şikleştirip yokka çıkarıp ol unutulup dura dürüsün aytırga керек. Hazırdan bari tek sirek gine tiyatr bilgiçleri gine iske alalar. Mine Nur gazetesinde bizning o'sishi için Tatar milletinin qaymağı toplanıp ola. Hem ondan soň çığa başlagan Orenburg'da bolsun, Ufa'da bolsun, Uralskiyda bolsun, Kazan'da bolsun, Tümen'de bolsun çıkkan gazetelerin barısına da ol simvolik mağnasında nur bergen gazete deyip sanayım. Yokkağına Abdullah Tokay Nur gazetesi çığa başlagaç da Uralskiyda tün yaktan yaşnap, yaşın bir nur ırdı. Yaktısından halkının көзі şağıldı deyip simvolik bir özünün şiiri sözün aytmay kalmagandır. Çünkü bu Tatarlarının ömüne şu barlık edebiyat hem millet turunda koygartıp yaşagan ullarına, kızlarına bir nur üstegen organ bulup dura. Hem bine biz bugünkü günde Nur gazetesinin elbette alarını çağıştırsak, sonra çıkan gazetler bilen belki onun urunu ol kadar da bulurga mümkün değil. Lakin Nur'nun mene şu ehamiyetin biz az sızıklap iske alırga tiyişli deyip sanayım min özüm. Endi bugünkü günde biz bunda her kim özünün problemaları turunda söyleyip, bizning Tatar dünyası elbette bugünkü günde bik ağır bir halat kişire deyip sanayım min. Aytik Oktyabr revolüsyasına kadar koyadır Orskiyda da, Orenburg'da da, Sankt Peterburg'da da, Moskov'da da büyük küp şehirlerde büyük derecede milletinin asıl zatları büyük şartlarda mine degen gazeteler, jurnallar çıkarılgan. Aytik Tatar'nın en ziyalı, en yukarı derecedeki medeni gazetesi hem jurnalı Qayda çıkkan deyip oylaysiz Büyük Oktyabr revolüsyasına kadar alar Orenburg'da çığa. Bu Vakıt gazetesi hem Şura jurnalı. Anda bizning Riza Fakhriddinler, Fatih Karimiler, Jamal Validiler hem şu Sankt Peterburg'da şınıgı algan Fatih Karimi, Riza Fakhriddinler katnaşalar o gazete jurnallarını çıgaruga mine biz dağı bir kat Nur'nun ehamiyetin bilgilerge tiyiş. Şimdi her kim özüniki turunda söylegeç, min mundaga oturgan jurnalist dostlar bilen, kalemdaşlarım bilen şiraşkanda şunu da aytasim kile. Bizge de Moskov'da çıga turgan federal bu gazetemiz indi min 15 yılının baş muharriri bulup duram. Bir nindi devlet akşa bulup vermey. Tatarstan'dan bizning şu yıl devrlerinde bir tiyinde akşa alganımız yok. Hem alırga umtulganımız da yok yalgışmasam. Çünkü faydası bulmaganın bilip bunu işlemegen bizdir. Lakin gazetini çıkarabız. Hem biz gazetimizin 15 bin tiraj bilen çıkarıp, onun yartısından artığın üz hesabımızga Tatarlar yaşayan tübeklerge taratıp barabız, jiberabız. Eğer de sizin kaysıdır gazete redaksiyasına o gazet kirek iken, ana bizning redaksiya совeti ahli bulup durgan Fail Efendi de munda otura, meni yalganlarga erek bermez. Bizning şulay Sankt Peterburg bilen de ilimtabiz, mina Ravil bizning Husnuddinov Magnitogorskiydan
Ремзил әфәнде дә безгә күптәннән таныш кешеләр. Без үзара аралашып эшләргә тиеш. Чөнки милләтнең газетаны югалтырга хакы юк. Әйтик, интернет дип, төрле каналлар дип без күпме генә сөйләшсәк тә, хәтта менә бу телевидение, радио дип тә ташка басылган әйбер генә тарихка кала. Безнең бүгенге халәтебезне бүген телевизордан яңгыраган информация белән һич кем аңламаячак киләчәктә. Әйтик, мин карарга өлгермим икән аны, шуның белән минем өчен ул юкка чыкты дигән сүз. Газета, журнал, ул дөресен әйткәндә төпләнеп бара. Китапханәләрдә, шәхси архивларда. Шуңа күрә безгә үзебезнең газеталарны сакларга, якларга һәм аларны үстерү өчен барсын да эшләргә кирәк. Мәсәлән, безнең Мәскәүдә чыгып килгән рус телендә чыкканга мин һич тә уңайсызланмыйм, чөнки бүгенге көндә татар халкының кызганычка каршы 75-80% урыс телендә укый. Шуңа күрә мин татар авылында туып үскән, татар язучысы, шушы газетаның мөхәррире булып эшләргә мәҗбүр. Бәлки, әйтеп булмый, киләчәктә ничек булыр. Һәр хәлдә бу газетаны да без яшәтергә омтылабыз. Аны шушы, хәтта Мәскәүдә дә әйтәләр, ни өчен башка газеталар акча таба алмый, татарлар төсле итеп кыйммәтле газет кагазьдә чыгаралар дип уйлыйлар. Безнең акча иксез-чиксез дип уйлыйлар. Татарстан ярдәм итә дип уйлыйлар. Берсе дә алай түгел. Без үзебезнең милләтнең йөзен күрсәтә торган газет чыгарга тиеш. Һәм мөмкин кадәр ирекле матбугатны якларга кирәк. Ничек менә монда Ремзил әфәнде әйтеп китте, безнең газет һәм башка анда ирек мәйданы шундый газетларның тиражлары арта бару дип. Чөнки аларга басым азрак. Без әйтик, дәүләт акча бирә икән, без күбрәк ул пропаганданы алып барга тиеш. Безнең бит рәсми өлкәдә дә барсы да алдагүл түгел. Әгәр дә халыкны тыңларга кирәк күбрәк. Халык нәрсә белән яши? Халыкта нинди проблемалар? Күп газеталар, атналык, көнлек газеталар шушы юнәлештә эшләргә тиеш дип саныйм мин. Безнең газетага килсәк, без атналык бүгенге көн газетасы түгел, без айлык газета һәм без күбрәк халыкны халыкның фикрен, үзебезнең тарихка, үзебезнең милләтнең күренекле шәхесләре булуына һәм аларның йөзен күрсәтүгә игътибар җәлеп итәргә телибез. Чөнки татар халкы Россия Федерациясында булсын, дөньяда булсын, укымышлы, бай тарихлы, дәүләтчелеге булган, милли аңы, зур әдәбияты, мәдәнияты, сәнгате булган тарихи халык. Һәм без үзебезнең ана телебезне дә, үзебезнең милләтебезне дә, үзебезнең менә бу матбугатыбызны да югалтырга, аны икенче дәрәҗәле халык итеп, икенче дәрәҗәле милләт итеп, икенче дәрәҗәле матбугатлы итеп күрсәтергә хакыбыз юк. Без шуның өчен көрәшергә тиеш. Шуңа күрә аңладым. Ренат Эфенди, я прошу прощения, у нас просто регламент уже, да, на самом деле. У меня все. Да, вы, ну, как бы как раз кульминация. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Да, Рахмат. Данил Эфенди, переведите, пожалуйста, на русский, ну, как бы, собственно, чтобы наши зрители тоже смогли понять важные аспекты. Ренат Эфенди затронул исторический аспект, начал с исторического, да, то, что газета «Нур» объединяла сливки татарского общества, также сказал, что необходимо также упомянуть такие издания, как газета «Вахет» Оренбургтан, да, «Шура» журнала, «Бахчасарайда» Таржиман Исмаил Гаспрала, который выпускал. Ну и возвращаясь к сегодняшнему дню, рассказал про их издание, газета «Татарский мир». 15 лет он является главным редактором. Сегодня газета издается тиражом 15 тысяч экземпляров, и половина этого тиража уходит в регионы, они распространяют за свой счет, как я понял.
И Ренат Афанды, скажем так, подчеркнул, что нельзя терять печатные СМИ, печатные газеты, и то, что эти подшивки остаются в истории, то, что ты не увидел в соцсетях и в интернете, ты больше не увидишь, а печатные СМИ, они останутся в подшивках в истории. И также сказал, что то, что они вот выпускают цветную газету на качественной бумаге, многие удивляются, мол, наверное, у татар много денег, возможно, Татарстан помогает, подчеркнул, что это не так. Денег всегда мало, это не из-за того, что много денег, и Татарстан, я как понял, на государственном уровне не финансирует это издание. Ну вот сегодня эта газета живет, и вот в таком вот виде выходит один раз в месяц. И также Ренат Афанды сказал, что если кому-то эта газета интересна из присутствующих, дайте знать, они также подумают, как донести до вас это издание. Рахмат. Данил Фенди, да, благодарим уважаемого спикера, Рената Фенди тоже. Итак, мы переходим к следующему спикеру. С нами уже Уфа, Республика Башкортостан. Фаил Фатхетдинов, главный редактор общественно-политической газеты «Кызыл-Таң», «Красная заря». Вот, собственно, тоже послушаем, какая специфика и перспектива развития в современных условиях вот данной газеты. Вам слово, уважаемый Фаил Фенди. Рахмат. Біріншіден, мені шушы фәнни конференцияға шақыру үшін сізге зор рахмат. Мына бүгін енді бірнеше мәртебе Кызыл-Таң турында сөз болды. Кызыл-Таңны еске алып кеттілер. Шынында Кызыл-Таң да зор тарихлы газет. Ол енді бірінші мәртебе, аның бірінші номері шыққан 1918 елның 1 мартында Оренбург шәһәрендә. Татар тілінде шыққан һәм бүгінгі күнде де шулай шығуын дәвам итә, 102 яшь була инде. Нур, бүгін бит инде Нур газетінің юбилейы турында сөз алып барабыз. Нур һәм Кызыл-Таң. Чыннан да Нур белән Кызыл-Таң арасында безнең бәйләнеш булуы турында Зәрия әйтеп китте. Менә Кызыл-Таң газеты ул тарихына күз салсак инде ул бик күп күренекле журналистлар биргән, газетлар оештыруда катнашкан. Мәсәлән, Башкортстанда районнар оешып татар телендә газетлар оешкач, безнең газеттан хезмәткәрләр шул районнарга барып, район газетлары оештырганнар һәм бүгенге көндә дә шул газетлар чыгып килә. Шулай ук менә Зәрия үзе 50 яшына кадәр Кызыл-Таң газетында ул эшләде. Шуңа 50 яшы тулгач, үзенең пятеркасына утырып Петербургка чыгып китте һәм менә Нур газетында шундый шәп татар телле журналист булган диде. Чөнки чынлыгын ул Кызыл-Таңда алган. Журналистларга тагын килгәндә, минем әйтеп китәсем килә инде, мәсәлән, Бөек Ватан сугышына кадәр инде Сафа Борһанов. Шулай ук ул Кызыл-Таң газетында эшләгән, 19-21 елларда каләм шарлаган, соңыннан Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире булган, Кызыл Татарстан газетының мөхәррире һәм Красная Татария газетында мөхәррир урынбасары булып эшләгән. Инде 20-нче гасырдан, 20-нче гасырның икенче яртысына килсәк, шулай ук Мөнир Әхлиуллин, шулай ук Ватаным Татарстан газетының, ул вакытта Социалистик Татарстан газетының баш мөхәррире, шулай ук Кызыл-Таң газетында үзенең эшен башлаган, журналистлык эшен бездә каләм шарлаган һәм шулай итеп ул киткән. Минем шулай ук фән кешеләр, филология фәннәре докторлары, профессорлар да Кызыл-Таңда үзләренең эшләрен башлаганнар. Мәсәлән, инде бүген безнең әдәбиятчыларга киң билгеле Марсит Бакиров, Илдар Низамов, алар барысы да Кызыл-Таңда эш башлаганнар. Шулай итеп, Кызыл-Таң газеты ул әдәбият тарихында, журналистика тарихында ул тирән эзле газет. Шулай ук Кызыл-Таң газетының тагын бер тарихи үзенчәлегенә тукталып китәргә кирәк. Ниндидер илдә эшләр, зур эшләр башкарыла икән, димәк Кызыл-Таң һәр вакыт алгы планда булган. Мәсәлән, колхозлашу чорында безнең хезмәткәрләр барып районнарда колхозлар оештырганнар. Кызыл-Таң ул колхозлар Кызыл-Таң исемле булганнар. Менә бүген әйтеп киттеләр Бөек җиңүнең 75 еллыгы турында. Менә бәлки ул безнең журналистика тарихында, бәлки татар журналистика тарихында без бердән-бер газеттер. 1941 елда сугыш башлангач, безнең журналистлар, ир-егетләр барсы да диярлек фронтка китә һәм Кызыл-Таң газеты 41 елның 12 июлендә чыгудан туктый. Һәм ул яңадан чыга башлый 1944 елда. Менә
Шушындый аның тарихы. Башкортстанга килгәндә, безнең республикага 4 халык шагыйре һәм 2 халык язучысы тәрбияләгән. Халык шагыйрьләрен сез беләсез, Мәҗит Гафури, Сәйфи Кудаш, алар бездә эшләгәннәр Кызыл таң гәзитендә, ул вакытта Коммуна исем белән аталган инде. Абдулхак Игебаев, Әнгам Атнабаев, шагыйрьләр. Язучылар Суфиян Поварисов һәм Нәҗип Асанбаев. Алар Кызыл таң гәзитендә эшләгәннәр. Шулай ук Кызыл таңчылар арасыннан 30-дан артык Башкортстан язучылар союзы әгъзалары. Алар арасыннан 6 Салават Юлаев премиясе лауреаты чыккан. Шулай ук Башкортстанда татар фән үстерүчеләр дә үзләренең эшләрен башлаганнар Кызыл таң гәзитендә. Алар филология фәннәре докторлары Радик Сибагатов, Үзбәк Гимадиев, филология фәннәре кандидатлары Бәйнә Сәлимгәрәева, Муса Мөлков. Бу исемлекне тагын да күп итеп дәвам итәргә булыр иде, Катифа әйтә 7 минут вакыт китте. Шулай булгач күп сөйләп торуның дәвам итүнең кирәге юк. Шулай ук ул бит инде менә шу гәзит чыга башлаганнан бирле Башкортстанда яшәүче татар халкы, татар телле халыкның рухи, мәдәни, шулай ук хәтта сәяси ихтияҗын да канәгатьләндереп килгән һәм ул шушы тарихта үзенең лаеклы урынын алган. Менә бүген бит инде сүз бара бүгенге матбугатның хәле һәм киләчәге. Аның киләчәге бармы? Бер сүз белән генә әйткәндә, әлбәттә бар. Моның өчен заман белән, бүгенге заман таләпләре белән бергә атлар. Хәтта бер ярты адымга булса да алдарак барырга кирәк. Басма матбугат ул сакланырга тиеш. Ансына мин ни өчен сакланырга тиеш икәнлегенә хәзер инде тукталып тормыйм. Чөнки менә Ринат абзый әйтеп китте, Ремзил абзый әйтеп китте. Чыннан да басма матбугат ул тотып укырлык гәзит форматында булырга тиеш. Менә без бүген сакларга тиешбез шушы чыгып килгән үзебезнең басма гәзитләребезне. Шушының белән янәшә, яисә параллель, әлбәттә, электрон интернет басмалар да үсеш алырга тиеш. Заман үзгәрә, технологик мөмкинчелекләр киңәя. Электрон интернет басма ул гәзитнең турдан-туры күчермәсе дигән сүз түгел. Ул интернет басма үзенә сайтны, социаль челтәрләрне һәм интернеттагы башка бик күп мөмкинлекләрне үз эченә ала. Басма матбугат кына булган вакытта гәзитләрнең ничек таралу географиясы шиклерәк. Мәсәлән, башка төбәк гәзит журналларына язылса, ул бик соңга килә. Мәсәлән, без Татарстаннан bütün матбугатында диярлек матбугат басмаларында алдырабыз редакциягә. Айына алар бер генә килә. Шул ук ватаным Татарстанда мәдәни җомгалар айына бер. Ә хәзер электрон форматтагы басмаларны минуты, секунды белән үз вакытында укырга мөмкин. Чөнки PDF форматка подпискалар бар. Димәк, электрон варианты, гәзитнең электрон вариантына. Моны алдыру мөмкинлеге бар. Менә бүген безнең гәзит ул Кызыл таң редакциясы бер гәзит һәм 2 журнал чыгара. Кызыл таң гәзите, Тулпар яшьләр журналы һәм Әллүки балалар журналы. Аларның барысының да кагаз формадан тыш электрон интернет вариантлары бар. Фаил Фэнди, у вас минутка, 2 максимум, пожалуйста, кульминация. Давай, икәү калсын әле. 2 минут. Менә баягына Рәмис әйтеп китте, безнең ничек шул көймин шул турда гына әйтәм дә, шуннан тамамлармын. Мәсәлән, Кызыл таң гәзитенең үткән 11 аенда социаль челтәрләрдә материалларның айлык уртача карау, исә просмотр дибез инде. Просмотр сайны 1,703,088 булган. Бу уртача 11 айга. Ул кайсы бер айны 3 миллион, кайсы бер айны 2 миллион, кайсы бер айны шулай да төшкән. Сайтта уртача карау. Бунысы социаль челтәрдә. Сайтта айлык уртача карау безнең 237,906. Бу уртача тагын бер мәртәбә карап торган. 11 айда. Икесен бергә кушсак инде, сайтны һәм социаль челтәрне, ул 2 миллионнан артып китә уртача карау. Электрон челтәрләрдә уникаль безнең карап баручылар саны 36,256. Бу 11 айда. Менә мәсәлән миндә шундыйдан апрель аенда мәсәлән 57,000 уникаль караучы булган. Бу уртача килеп чыга. Әллүки балалар журналын социаль челтәрләрдә бүген уртача карау саны 348,182.
Сайтта айлық орташа қарау саны сайтында 12.684. Аның уникаль оқушысы Әллүки балалар журналын 4.330. Тұлпар журналына келгенде. Социаль шілтердерде аның айлық орташа қарау саны 810.230. Сайтта қарау 27.507. Аның уникаль оқып барушысы 10.863. Әйтеп өтуімше, біздің Қызылтаң, Тұлпар, Әллүки басмаларын елінің жер шарының тілесенінде пішмағында жазылырға мүмкін, PDF форматын алдырырға мүмкін. Ол әр вақыт өз вақытында аларға келеді. Мына бұл әлемі бүгінгіне қарадым, бізді Россиядан тыш кімнер оқиды? Екінші орында, бұл бүгінгі күнге, бұл декабрь айы, бүгінгі күнге декабрь. Екінші орында тұрады Чехия. Үшінші орында Америка Қосылған Штаттары. Үшінші орында Норвегия. Төртінші орында Қазақстан. Бесінші орында Нидерланд. Бірінші пятерканы ғана алдым. Демек, Қызылтаң бүгін шет елдердегі милләттәшләребезне берләштереп торучылар. Сөзімне йомгаклап нәрсә әйтәсем килә. Әгәр дә без киләчәктә бөтен дөнья гаммәви мәгълүмат чаралары арасында татар теллесе дә булсын дисәк, заман таләпләреннән артта калмыйча, кәгазь варианттагы матбугатларыбызны саклап, электрон варианттагысында ныклап үстерергә тиешбез. Мин тагын бер нәрсә әйтеп китәсем килә. Хәзер кемнәрдер бу Қызылтаң турында беренче мәртәбә ишеткән кешеләр бардыр. Безнең гәзиттә, сайтларда барсы да бюджет тарафыннан финансланды. Бюджеттан, республика бюджетыннан. Рәхмәт, сорауларыбыз булса җавап бирәмен. Фаил Эфенди, ну это, конечно, все, что мы успели услышать, там за этим стоит колоссальная работа и какие-то миллионное количество и уникальных зрителей, читателей, то есть вы там какие-то мощные поднимаете волны и аналитика у вас, ну да, у вас общественно-политическая газета, и вот сейчас параллельно у нас идут вопросы от зрителей, у меня просьба к Равилю, мы их суммируем и потом вынесем в общее статье, которая будет по итогам сегодняшнего нашего такого заседания, конференции. Да, то есть, смотрите, у нас, когда были ранее тоже спикеры, были вопросы, Равиль, у меня просьба, чтобы они сохранились, эти вопросы, да, которые сейчас идут в чате, и потом мы их отдельно направим нашим уважаемым спикерам и внесем уже в общее полотно статьи, которая будет итоговой по нашей конференции сегодняшней. Фаил Эфенди, благодарим за такой мощный, тоже интересный, яркий спич. И переходим к нашему следующему спикеру. Пока послушаем Даниила Эфенди. Переведите, пожалуйста, на русский, потому что важные там звучали вещи. Буквально несколько слов. Фаил Эфенди рассказал нам про свои издания. Это несколько изданий, да. Газета «Қызылтаң» выходит уже 102 года. Кроме всего, эта газета является кузницей кадров, да, очень многие, вот, главный редактор Мунир Ахлиуллин, Ватан Татарстан в том числе, да, Сафа Бурханов, Ильдар Низамов, Марсель Бакиров, это те люди, которые там работали, печатались, и даже вот... Они работали. Вот Зарья Ханым пятерка села на автомобиль пятерку и уехала в Питер, да, как оказалось. После 50 лет, да. Да. И кроме того, выпускают они журнал «Тулпар», молодежный журнал, и журнал для детей «Аллюки». И активны в соцсетях их просмотры имеют миллионные просмотры месячные, да, и мы также затронули электронные СМИ в разговоре и печатные СМИ. Вот одна проблема, которая вскользь сейчас прошла, они выписывают республиканские татарстанские издания, и эти издания к ним приходят раз в месяц одной кучей. Да, вот это вот одна из проблем распространения печатных изданий. Почему электронные СМИ опережают печатные СМИ, в том числе и поэтому. Пользователи не хотят получать оптом 100 писем за один месяц. Вот, собственно, и все. И добавлю также, что эти издания выходят за счет бюджета Республики Башкортостан. Так ведь? Спасибо. Вот это да. Ну что ж, благодарим Даниила Эфенди. И мы сейчас из Башкортостана перемещаемся в Ульяновск, Ульяновская область. С нами спикер
Исхак Халимов, главный редактор, директор областного автономного учреждения, редакция газеты «Омет». Надежда. В общем, поговорим об этом. Вам, пожалуйста, слово. Hayırlı gün, hürmetli kalemdeşler, dostlar. Вы меня слышите все, да? Нормально? Да. Ең әувәл сезгә Ульяновск өлкәсендә яшәүче 150 меңгә якын татарның кайнар сәламен тапшырам. Безнең төбәктә яшәүче татарларны берләштерү, әйдәп бару көченә ия булган Өмет газетасы менә инде 31-нче ел чыгып килә. Өмет Октябрь революциясына кадәр Сембердә нәшер ителгән Җөмһүрият газетасының һәм 1918 елда чыккан Көн һәм Таң газеталарының күркәм традицияләрен дәвам итәргә тырыша. Газетабызның беренче саны 1989 елның 30 декабрендә 4 битле булып, 3000 данә тираж белән дөнья күргән иде. Аннары күләме 8 биткә кадәр җиткерелде, 2012 елда 12 битле форматка күчтек. Шул ук елны газетабызның 4 битен төсле итеп чыгара башлау бәхетенә ирештек. Хәзер Ульяновск Өмете һәр җомга көн сайын 5000 татар гаиләсенә кадерле кунак сыман барып керә. Әлеге тиражның 90% почта аркылы, ягъни подписка буенча тарала, калган өлеше шәһәр киоскларында сатыла. Узган елда интернет челтәрендә газетаның рәсми сайтын эшләтеп җибәрдек һәм социаль челтәрләрдә, Одноклассники белән Инстаграмда үз группаларыбызны булдырдык. Газетабыз беренче саныннан алып бүгенге көнгә кадәр Ульяновск өлкә хөкүмәтенең финанс ярдәмендә чыгып килә. Узган елның декабрендә Казаннан һәм Россиянең 20 регионыннан Ульяновскига килгән татар журналистлары губернаторыбыз Сергей Иванович Морозовның татарларга, айрым алганда татар матбугатына карата җылы мөнәсәбәтен үз күзләре белән күреп киттеләр. Алар киткәннән соң озак та үтмәде, 30 декабрьдә, ягъни татар һәм чуваш газеталарының 30 еллык юбилее көнендә губернатор милли басмаларның баш мөхәррирләре белән үз кабинетында очрашты һәм эшчәнлегебезгә югары бәя биреп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Алай гына да түгел, милли газеталарны өлкә бюджетыннан финанслау күләме сизелерлек дәрәҗәдә артуы турында хәбәр итте һәм вәгъдәсен тулысынча үтәде. Безнең редакция өлкә дәүләт автоном учреждениесе статусына ия, бюджеттан акча 200-дән артык теманы яктырту өчен дәүләт заданиесын үтәү өчен бүлеп бирелә. Быел беренче тапкыр газетаның сайтын алып бару өчен акча бүлеп бирелде. Субсидия хисабына чыгымнарның 40%-ын каплыйбыз, калган өлешен үзебез эшләп табабыз. Подпискадан керә, белдерүләр һәм котлаулар урнаштырабыз. Дәүләт заданиесында билгеләнгән темалар арасында өлкә татар милли мәдәни автономиясе, өлкә мөселманнарының диния нәзарәте һәм башка милли дини оешмалар эшчәнлеген яктырту белән бәйле темалар да бар. Рәсми рәвештә теркәлгән барлык татар оешмалары белән дә уртак тел табып аңлашып эшлибез. Алар безгә подписка вакытында халык арасында аңлатучылар оештырып бик нык ярдәм итәләр. Милли җанлы юмарт байларыбыз да бар, Аллага шөкер. Мәсәлән, шуларның берсе шәһәрдә яшәүче барлык туганнарында, туганнары 50 гаиләгә якын җыела, һәр ярты ел сайын Өметкә яздыра үзенең хисабына. Бер эшмәкәребез үзе җитәкчелек иткән агрофирма хисабына сугыш хезмәт ветераннарын, күп балалы һәм ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрне подписка белән шатландыра. Үзебез дә укучылар белән тыгыз элемтәдә торырга тырышабыз. Кварталга бер тапкыр өлкәнең бер татар авылына барып, мәктәптә укучылар һәм балалар, укытучылар һәм балалар җомга намазына җыелган мәчет картлары, клубта авыл халкы белән очрашулар үткәрәбез. Анда подписка белән актив шөгыльләнүче почта хезмәткәрләренә, безгә язып торучы авторларга бүләкләребезне тапшырабыз. Шулай ук өлкә автономиясе ай сайын авыл районнарында оештырылган татар теле һәм мәдәнияты көннәренә дә бик теләп йөрибез. Өлкә татар автономиясының рәисе Рамис Фарукович Сафинның һәр яклап ярдәмен тыеп яшибез. Рамис әфәнде, менә шәһәрдә булсынмы ул, авылларда, районнарда булсынмы, барлык очрашуларны да газетага язылырга өндәү белән тәмамлый. Анда катнашучы халыкның кулларын күтәртә, кем язылды Өметкә дип. Газетаны илләренә алдырмаучыларны әлбәттә инде төрлечә
ыялтырга тырыша. Татар җәмгыятьләре белән кулга-кул тотышып эшләүнең бер мисалын китереп үтәсем килә. Газетабызның дин һәм әхлак сәхифәсендә атна сайын җомга вәгазьләре чыгып килә. 6 ел элек хөкүмәттә милли һәм дини эшләр өчен җаваплы түрәнең карары белән вәгазьләр бирү туктатылган иде, бер сәбәп аркасында инде. Шуннан соң Өлкә Татар автономиясе, Ак Калфак оешмасы һәм Мөселман хатын-кызлар союзы активистлары бердәм булып, бер атна эчендә халыктан 200-дән артык имза җыеп, губернаторга илтеп тапшырдылар. Җирле депутатлар да бу эштән читтә калмады. Губернатор моны белеп алгач, газета укучылары бик тә көтеп алган җомга вәгазьләрен бирүне туктатмаска кушты. Газетаның бөтен тырышлыгы халкыбызның бердәмлеген ныгытуга, милли үзаң һәм милли горурлык хисе тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Яшь буында татар булу белән горурлык хисе күренекле шәхесләр, төбәгебез авыллары тарихы белән таныштыру аркылы тәрбиялибез. Мәсәлән, тамырлары Ульяновск өлкәсе белән бәйле булган Россия геройлары Рәфәгать Хабибуллин белән Дамир Юсуповны хәзер өлкәдә белмәгән бер генә татар кешесе дә юк дип саныйбыз. Татар халкының бердәмлеген ныгытуга 2013 елдан бирле ай сайын газетабызга кушымта булып чыгучы аны Шәһрин Казан газетасы редакциясе әзерли. Без бергә газетасы зур роль уйный. Укучыларыбыз аны югары бәялиләр һәм шундый зур бүләк өчен Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка үзләренең рәхмәт сүзләрен юллыйлар. Халык санын исәпкә алу кампаниясына без инде һәр даим ул теманы күтәреп барабыз. Үткән елда юк ныклап әзерләнә башладык. Татарлар кемнәр алар дигән темага дистәгә якын мәкалә басылып чыкты. Авторлары татар автономиясе активистлары, безнең җирле краеведларыбыз һәм ышанычлы итеп әйтергә була, Ульяновск мишәрләре үзләрен бердәм татар халкының аерылгысыз бер өлеше итеп саныйлар һәм перепись җан исәп вакытында һичшиксез татар булып язылачаклар. Бүгенге конференцияда катнашу мөмкинлеге тудырган өчен Ренат әфәндегә, Ренат Накифовичка һәм оештыручыларга һәм шулай ук мине тыңлап утыручыларга игътибар белән барыгызга да бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә күзгә күз очрашулар, зур залларда очрашулар насыйп итсен иде безгә каләмдәшләргә. Рәхмәт бик зур. Исхак Эфенди, захотелось поддержать вашу газету, и вот я отметила, что я заслушалась, что вообще происходит. Это какой-то уникальный, эффективный у вас вот этот альянс сложился с губернатором и так далее. Мы сейчас попросим Данила, Эфенди перевести, и, хотелось бы вообще, в принципе, взять это как образцово-показательный кейс и дальше планировать, тиражировать, потому что все вы смогли соединить, и там еще промоутерский, такой продюсерский элемент. Ну, послушаем Данила Эфенди, пожалуйста, переведите. Да, Исхак Эфенди рассказал нам про издание «Үміт», «Надежда». Газета выходит 31 год. Сегодня газета выходит тиражом 5000 экземпляров, 90% это подписка и 10% это розница киоски. Газета финансируется из бюджета Ульяновской области, и издание поддерживает губернатор, а также Рамис Сафин, который является общественным деятелем, да, из наших также помогают меценаты, и вот интересный момент, один из меценатов периодически подписывает 50 семей из числа своих родственников на эту газету. Это вот тот момент, о котором мы только что говорили, как меценаты могут помогать, да? Они могут помогать не только в издании газеты, а помогать подпиской в том числе. И вот интересный был кейс про возврат в газету пятничных проповедей, что было достигнуто под влиянием общественности, скажем, да? Тоже интересный момент, интересный такой пример общественного влияния. Спасибо. Ну что ж, Данил Эфенди, благодарим. Да, у вас получается народная газета, и вот все-таки сейчас мы продолжим вот эту тему, перемещаемся в Ижевск, в Удмуртию. С нами будет Рамзия Пагабасова, главный редактор газеты «Янарыш», председатель региональной национальной культурной автономии татар.
Удмуртии. Пожалуйста, вам слово. И давайте все-таки мы очень сильно перешагнули хронометраж 7 минут. Хочется, конечно, всех побольше послушать, но не больше 7 минут. Я на 5-й минуте остановлю, как бы, прошу понимания, предупрежу. Алга. Xeyirli kиш, hürmetli kalemdaşlar. Sizge Udmurtiya Tatarlarından bek köp selam. Яңарыш газетасы Удмуртия җирлегендә инде 30 елга якын нәшр ителә. Аның юбилее февраль аенда, Алла бирсә, билгеләп үтәчәкбез. Әлеге юбилейга без нинди уңышлар белән киләбез һәм бүгенге көндә безне нинди проблемалар борчыйсың. Яңарыш газетасының беренче саны листовка формасында 30 ел элек барлыкка килгән иде. Катифа, безнең презентация бар иде. Мөмкинме аны кушарга? Менә шушы листовка рәвешеннән ул әкрен үсеп, бүгенге көндә атна саен 16 битле булып дөньяга килә. Аның тиражы 4000 һәм бу 4000 тираж. Мы подготовили, да, мы подготовили вашу презентацию, да. Включим презентацию, Рави, как у нас получается? Да, сейчас, минутку, прошу. Мин дәвам итәм. Ул әкрен үзе әйләнер шунда. Бүгенге көндә 4000 тираж белән без дөньяга киләбез. Ләкин менә бу тиражны җыю ул бүгенге көндә бик авыр. Инде ул зур проблемага да авырлып бара, чөнки укучылар саны көннән-көн кими. Беренчедән өлкән буын китеп бара. Яшьләр туган телебезне газета укый алырлык дәрәҗәдә белмиләр. Икенчедән, күпчелек яшьләр без интернет аша укыйбыз, танышабыз дигән сылтау белән газетага язылудан баш тарталар. Өченчедән, Россия почтасы аша язылу бәясе каталог бәясеннән 3 тапкырга кыйммәтрәк. Шулай кыйммәт булуга карамастан, почта хезмәткәрләре газетаны кулланучыларга вакытында илтеп җиткермиләр. Менә бу хәл аеруча быел язылу кампаниясында безгә бик нык аяк чалды. Тиражны саклауда безгә үз нокталарыбызның булуы ярдәм итә. Бүгенге көндә 60-ка якын үз ноктабыз бар. Һәр атнаның пәнҗешәмбе җомга көннәрендә үз көчебез белән газетаны шул нокталарга илтеп җиткерәбез. Һәр бер ноктада 10 газетадан алып 100-гә хәтле газетаны яздырып алалар һәм менә шушы яздыручылар безнең язылган һәрбер милләттәшебезгә вакытында илтеп җиткерәләр. Яшь буын белән эшләмәсәк, безнең киләчәгебез юк. Шуны истә тотып, ел саен тулысынча балалар иҗатыннан торган Алтын йомгак журналында дөньяга чыгарабыз. Бу эштә безгә Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе, Милли сәясәт министрлыгы матди ярдәм күрсәтә. Укытучылар, тәрбиячеләр язмаларны әзерләргә ярдәм итәләр. Әлеге журнал балаларда туган телне өйрәнүгә байытуга газетаның штаттан тыш хәбәрчеләре, җирле язучыларыбыз зур өлеш кертә. Алар белән берничә тапкыр очрашып, нәтиҗәләр ясыйбыз, планнар билгелибез. Очрашулар төрле форматта уза. Кайчакта редакциядә чәй өстәле артында җыелсак, кайчакта укучыларны чакырып, зур бәйрәм рәвешендә уздырабыз. Кызганыч, быел пандемия аркасында мондый зур очрашуларны бик күп уздырып булмады, ләкин менә узган атнада гына без Ижау моңнары дигән зур фестиваль конкурс уздырдык һәм моны Яңарыш газетасы белән дә әлбәттә бәйләдек. Татарстан һәм Удмуртия язучылар берлекләре белән тыгыз элемтәдә торабыз. Алар белән мәктәпләрдә очрашулар уздырабыз. Менә бу балаларда туган телне өйрәнүгә зур кызыксыну уята. Әле күптән түгел генә узган ел мәрхүм булган язучы Ринат Батталов истәлегенә мемориаль такта урнаштырдык. Менә мондый чаралар ул безне яшь буынны тәрбияләүгә зур ярдәм булып торалар. Сабантуй бәйрәмнәрендә дә үзебезнең Яңарыш газетасына яздырылуны файдаланабыз. Анда үзебезнең сәхнәләребезне оештырабыз. Сабантуйга бүләк җыеласын Яңарыш газетасы белән Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе бергәләп башлап җибәрделәр һәм анда менә шушы Яңарыш газетасына язылу безнең реклама рәвешендә бара.
газетаның дәрәҗәсен күтәргән вакытта төрле конкурсларда яулаган җиңүләр мөһим роль уйный. Мәсәлән, без барыбызга да билгеле булган Бәллүр каләм бәйгесендә 6 тапкыр, Татар рухы һәм каләм бәйгесендә беренче тапкыр җиңү яуладык. Редакциягә килгән җитәкчеләр, кунаклар шул каләмнәрне, шул дипломнарны күреп, газетаның мөһимлеген, кирәклеген аңлыйлар һәм безнең ихтияҗларыбызга, безнең мөрәҗәгатьләребезгә алар җаваплырак карыйлар. Кызганычка каршы, татар телендә чыга торган менә шундый татар телле газеталар өчен мондый бәйгеләр әзрәк дип уйлыйбыз. Россиядә мондый бәйгеләр рус телле газеталар өчен шактый. Без инде анда катнаша башласак, бездән рус теленә тәрҗемә сорыйлар һәм бу тәрҗемә ул бик күп вакыт көч сорый. Шул рәвешле без аларда катнашсак та урыннар алу дәрәҗәсенә барып ирешә алмыйбыз дип уйлыйм. Безгә менә шундый милли газеталарыбыз, үзебезнең татар телле газеталар өчен тагын да конкурслар булдырган очракта яхшы булыр иде. Бүген газета үсешен сайттан, социаль челтәрләрдән башка күз алдына китереп булмый дип сөйләдек инде бүген бик күп. Бездә заман белән атларга тырышабыз. ВКонтакте, Инстаграмда үз төркемнәребез бар. Күбрәк укучыларны җәлеп итү өчен аларны кызыклы итеп алып барырга кирәк. Даими яңартылып барырга тиеш бу төркемнәр. Кызганычка каршы, менә безнең бу тармак белән эшли торган белгечләребез җитәрлек түгел. Менә мондый укулар оештырылса, онлайн рәвештә булса да, без бик теләп катнашыр идек. Менә шушындый кыска гына иттереп мин бераз гына күзәтү ясадым. Барлык узган ел, менә шу ел дәвамында һәм киләсе елда юбилейларын билгеләп үтәсе газеталарны һәм Нур газетасының хезмәткәрләрен юбилейлары белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Иҗади уңышлар укучыларыгызның көннән-көн артып торуын телибез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ну что ж, Рамзия апа, очень интересно. У вас получается практически единая линия идет. Все, что касается жизни, да, населения и всех культурных событий, вы сами генерируете события и, соответственно, таким образом укрепляете, усиливаете, подпитываете саму газету, ее тираж и так далее. Давайте ключевой момент попросим Данила перевести, Данила Эфенди. Ну, как бы, собственно, благодарим за очень интересный такой экскурс по вашей газете. Рахмат. Сказала про издание Яна Рыж, Ижевский. 30 лет будет изданию. Не забудьте поздравить, коллеги, в феврале Алла Берта, да? Еще раз напоминаю. Вот, Рамзия ханым затронул проблему молодых, да, скажем так, потому что молодежь, особенно живущая вне Татарстана, они забывают язык. Это тоже, как сказывается, на посещаемости, на тиражах и так далее. Затронул проблему распространения, проблему с почтой по донесению печатных изданий до адресата. И вот интересный момент, как они, может быть, выкрутились, да, если использовать это слово, у них есть свои точки распространения. То есть каждой точки распространения от 10 до 100 экземпляров у них реализовывается. То есть такая альтернативный способ доставки до читателей печатных изданий. Ну и также рассказала про детский журнал «Алтын Ембак», что тоже очень важно иметь в Ижевске татарский журнал для детей на татарском языке. Вот. Бизу Рахмат. Великолепно, да. Благодарим большое, Рахмат, да, нашему дорогому Данилу Эфенди. Итак, мы сейчас переходим к следующему спикеру. Вновь возвращаемся уже в Ульяновскую область. Это поселок Старая Кулатка, Старокулаткинский район. И с нами Сабира Абитова, директор, главный редактор областного автономного учреждения, редакция газеты «Кумек Кёч». Общая сила, надеюсь, правильно произнесла. Сабира ханым, вы с нами. Ждем вас. 7 минут, пожалуйста, регламент. Хайырлы кишләр, исәнмесез? Бүгенге төр конференцияда мин беренче тапкыр чыгыш ясыйм, мондый төр конференцияда беренче тапкыр катнашам.
Hem şunday tecrübeli redaktorlar, jurnalistler, ulu dereceli kişiler bilen bir retten çıkış yasağı benim için de zor derece diye beytesim kile. İştesiz mi beni baragızda? İştile mi? Слышно всем? Да? Ага. Вас слышно, все хорошо. Да. Слушаем вас внимательно. Tatar basmasını saklap kalı meselesi diyen temini aldım ben. Ну, özümün misalımda kichkinegine bir rayon turmuşundagi rol oynagan gazeta turunda söylesim kile. Mine biz niçik tirajlar jiyabız, niçik bizning turmuş kun kuruşibız bara. Eski Kulatk rayonu köpleringizge tanıştır indi. Bizning rayonda 2016 yılda federal avul sabantoyu uzdi. Tügerek oyun başlanıp gitti bizning rayonda. Көрнеклі кішілер, міне Исхак Хасибулович, Үміт газетасы редакторы айтып өткен Герой России, Россия геройы Рафагат Махметович Хабибуллин біздің районнан шыққан чыгышы белән Сәгыйть Сүнчәләй һәм башка бик күп талантлы шәхесләр. Безнең Күмәкүч район газетасы 1930 елның ноябрендә дөнья күрә, беренче саны инде. Күптән түгел менә без үзебезнең 90 еллык юбилейыбызны билгеләп үттек. Зур дәрәҗәдә аны үткәреп булмады, кызганычка каршы бүгенге вәзгыять шундый булу сәбәпле коронавирус таралмасын өчен. Шулай да без аны түгәрәк өстәл рәвешендә үз мәсьәләләребезне карап, район җитәкчеләре белән, өлкә татар автономиясе, район татар автономиясе җитәкчеләре белән сөйләшеп үткәрдек, бик матур итеп. Үзебезнең ветераннарыбызга бүләкләр тараттык. Моннан алда без мәктәп укучылары арасында рәсем бәйгеләре, сочинениялар бәйгеләре оештырган идек. Шуларны аннан арсын инде нәтиҗәләрен чыгарып бүләкләдек. Безнең Күмәкүч газетасы колхозлашу елында авыл хуҗалыгын күмәкләштерү чорында туган һәм аның названиесе дип әйтим инде, менә русча, татарча сөйлим инде. Исеме дә Күмәкүч, коллективная сила, халыкны күмәкләштерү, берләштерү идеясе белән. Һәм менә шул 90 ел дәвамында ул бер тапкыр да үзенең исемен алмаштырмаган. На протяжении всех этих лет сохранило свое название. Менә безнең газетаны күрәсегез килсә, менә ул шундый район газетасы. Иске Кулатк районы Ульяновск өлкәсенең көньягында урнашкан. Бездә 98% татарлар яши, 1-2% кына руслар, чувашлар һәм мукшылар бар. 1962 елда укрупнение районов инде, районнарны эреләштерү вакытында газета бераз тукталып ала чыгышыннан. Ул Новоспасск дигән улы зур районда чыга. Сельская правда газетасының кушымтасы булып, әмма бу 1-2 ел гына дәвам итә дә һәм аннан киредән безнең Күмәкүч как самостоятельная мөстәкыйль газета булып чыга башлый. В чем особенности нашей газеты и как она сохранилась до наших дней? Сохранила свой стиль, колорит и традиции. Менә нәрсәдә безнең үзенчәлеге, конкретно безнең район газетасы турында сөйлим инде. Были времена, когда в сельской местности население особо нуждалось в информации, и тираж газеты доходил до 5-6 тысяч экземпляров. Тогда и население было большое, 20-30 тысяч населения. Но с годами население пошло на убыль. На протяжении последних 10 лет тираж сохранился на уровне 2700-3000 экземпляров, а в современных условиях уже тираж варьируется в пределах 2300-2500 экземпляров. Менә берничә ел дәвамында безнең Ганиев дигән кешене ишеткәнегез бар инде, барыгызда, ул мәрхүм булды, элеккеге район башлыгы, конгресста иде ул, шундый олы дәрәҗәле кеше иде, ул безгә һәр вакытта да спонсорскую помощь оказывал, газетага яздыра иде, 1500 экземпляр безгә бүләк итеп бирә иде. Менә ул газеталарны без яздыра идек инвалид балалар тәрбияләүче гаиләләргә, күп балалы гаиләләргә, мохтаҗ гаиләләргә 1000-2000 ярым үзебез тираж ясак, тагын 1000-не ул өстәсә 3000 ярым тираж безнең газетаныкі була иде. Әлбәттә, инде менә хәзерге тиражлар безне борчылырга мәҗбүр итә. Безнең район өчен ул 2300-2500 экземпляр, әмма шулай да мактанырга да урын бар. Анализ, сделанный ОГУ аналитика Ульяновской области, показал, что тираж районной газеты Күмәкүч является самым высоким среди всех районов Ульяновской области. На 100 человек приходится 21 газета, а это самый высокий результат. Значит, в нашем районе каждая семья выписывает и читает районную газету. Демәк, безнең район газетасы һәр бер гаиләгә керә дигән сүз. Здесь нужно подчеркнуть уникальность Старокулаткинского района, так как в основном в районе проживают татары. Им особо интересно читать именно свою районку и на своем родном языке. Безнең Күмәкүч газетасы татар телендә чыга, чөнки бездә күпчелек татарлар яши. А районка по большей части освещает местные новости, события, мероприятия. Она как бы работает на конкретно адаптированного читателя.
Біз енді татар әдәби тілінде язырға тырышсақ та, шулай да кулатканың өзінің үзенчәлеге бар, үзінің диалекты бар. Менә шул колоритны біз газетабызда да бирергә тырышабыз. Һәм халык шуның өчен аны кызыксынып укый да. Шулай ук безнең үзебезнең төрле махсус страницаларыбыз бар инде. Тарихны да язабыз, поэзияны да, прозаны да. Күбрәк үзебезнең җирле шагыйрьләре безнең битләрен чыгарабыз. Мәсәлән, әдәби сәхифәдә поэзия бите, проза бите. Анда шулай ук модный булган диеп әйтим инде язучыларның әсәрләрендә урнаштырабыз. Читатель подсиживается на это произведение. Мы в месяц один раз даем эту страничку. И он дальше инде выписывать итә. 3 айга гына язылган булса, тагын 3 айга өстәп алыйм инде ди. Шул хикәяне генә укып бетерәсем килә ди. Аннан дальше китәбез инде тагын да кызыклырак әсәрләр куябыз. Тагын инде кызыкларны сөйлим инде үзегезгә. Страницы для садоводов, хозяек, различные развлекательные моменты. Все находит отражение на страницах районной газеты. Но самое важное, мы пишем о простых сельских жителях, о людях труда, о тех, кто добросовестно трудится во благо района. И мында инде тәрбияви рольда бар поучительный дигәндә инде халыкка үзе турында укырга кызык. Үзенең әбисе, туганы, бабасы һәм башка. Шулай ук в нашей районной газете всегда присутствует национальный колорит. Почти в каждом номере есть материалы, направленные на сохранение татарской культуры, традиций, религии. Мы тесно сотрудничаем с общественными организациями, Советом ветеранов, Союзом пенсионеров, Палатой справедливости, национальной культурной автономией, с духовенством, мухтасибәт белән. Намаз вакытлары урнаштырабыз, дин бите, булар барысы да менә җирле халыкка кызык дип уйлыйбыз инде. Шулай ук безнең налажена работа с Советом ветеранов. Совет ветеранов үзләренең тәбрикләүләрен бирәләр. Менә поздравляют ветеранов, аннан арсын юбилейларын билгеләп үтүче өлкән булып кешеләрен айга бер тапкыр бирәбез без бу тәбрикләүне. И әби бабайлар инде безнең бит подписчиклар күпчелек өлкән буын кешеләре ул газеталарны көтеп алалар. Менә минем турымда да тәбрикләү чыгар дип инде көтеп алалар. Сабира Ханум, я прошу прощения, у нас уже все, как бы, ну, минуточка есть, можно уже к кульминации? Ага, потому что... Ну, хорошо, вот менә әйтәсем килә инде без шулай ук областное правительство инде безнең учредителем является, местная администрация, без алар белән теләктәшлектә эшлибез, бер аяктан бер кулдан дип әйтергә кирәк инде. Спонсорлар, шулай ук фермерлар, предпринимательлар һәр вакыт безгә ярдәм итәләр. Безнең үзебезнең на Кубок районной газеты турнир үтеп килә ел сайын балалар арасында, турнир по мини-футболу. То есть таким образом мы продвигаем свою районную газету. Соцсети, страницы в соцсетях, свой сайт работает. Это уже на протяжении 4 лет. То есть мы в ногу со временем всегда шагаем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шул сорауларыгыз булса җавап бирәбез. Ну что ж, благодарим нашу уважаемую Сабиру Ханум. Очень тоже интересно, у вас все это объединено, и инициативы такого живого общения, и воспитательный характер, насколько я поняла. Даниил Эфенди, мы будем ключевые моменты еще выводить, или, в принципе, в целом, вот как вы считаете, перейдем к следующему спикеру? Вы как скажете, в принципе, чтобы сократить регламентные проблемы, я могу. Да, ну в целом, да, мы смогли понять концепцию основную. Благодарим, Сабира Ханум. Мы переходим теперь к нашему следующему спикеру, уважаемый Рашид Минхаш, журналист, общественный деятель. Это вот, собственно, представитель тоже Республики Татарстан, Казань, который объединяет и религиозные, и национальные, и вообще в целом, ну, как бы, как раз социальные вот эти моменты, трибуна социальная, которым является тоже газета, вот, о которой сейчас говорил Сабир Ханум. Пожалуйста, Рашид Эфенди, вам слово, 7 минут регламент, и, соответственно, какая пресса нужна населению, вот ваш доклад. Так, Рашид Эфенди, Рашид Минхаш, вы с нами? Его нет. Так, тогда сделаем следующим образом. Посмотрим, когда он присоединится. Переходим к следующему спикеру. Раиф Усманов. Это у нас тоже Казань, Республика Татарстан. Главный редактор общественно-политической культурно-развлекательной газеты «Ирек Майданы», «Площадь Свободы». Ну вот, собственно, вам слово. Извините, вас очень слабо слышно. Можно чуть-чуть погромче отрегулировать? Раиф Эфенди.
İşleme. İştileme. К сожалению, слабо, чуть-чуть погромче. Çıkarıp silerge, men işe giderge. Бұлай iştileme. Әзгенә катырак сөйләсәң, ишетеләчәк. Hayır, бұлай iştileme. Әзгенә катырак сөйләсәң, ишетәбез. Yakınırak gelip söyleyeyim alaysa. Benim boş kesileyim de azgına, bak uytagız. Benim bugünkü şartlarda Tatar gazetesini çıgarып һәм таратудағы кайбер фикерләрем белән уртаклашасым килгән иде. Бүген менә Татар матбугатының тарихы турында бик чыгышлар булды минем азгына аерылып, чөнки үзебез менә газетаны тарату белән, бастыру белән шөгыльләнгәч, проблемалар да бик күп, шуларны кузгатасым килгән иде. Безнең Ирек мәйданы газетасы 2005 елдан дөнья күрә. Бүген Татарстанда, Россиядә таралабыз. 2015 елдан Башкортстанда басыла башлады, Уфа шәһәрендә. Тиражыбыз 48 мең тирәсе. Аның 10%-ы киоскларга туры килә, калганын почта бүлекләре аша укучылар үзләре яздырып укыйды. Газета 32 битле һәм шушы 32 битле газетада 14 төрле сәхифә чыга. Ягъни килеп чыга алдан ук газетаның ярты газета сәхифәләргә бүленгән. Турганда бик күп тематикалар, спортта, бакчада, сәламәтлектә, диндә, сканвордларда, яшүсмерләр өчен сәхифәдә, ягъни монда яшьрәк укучылар да, ул яшьтәге укучылар да үзләренә укыр, язма таба дигән сүз. Чөнки теге элек кайбер гаиләләр анда 5-6 газета алдырып укыган, бүген бит инде хәл юк. Алдырганы да 1-2 газета алдыра, шуңа күрә һәм шул алдырган 1-2 газетада ул бөтен теманы да күрергә, укырга, танышырга тели. Бу әйтелгән темалардан кала инде ярты газетаны теге анда мөһим әңгәмәләр, актуаль язмалар, проблема язмалар, шундый язмалар язалар. Аннары әйтеп китәсе килә, менә тиражлар килми дисәләр дә, әледән-әле гел татар телендә яңа газеталар пайда булып тора, аларның кайберләре кисәктән шундый зур тиражлар да җыеп куяймы. Аларны тәнкыйтьчеләр дә күп инде, менә җиңел темага язалар, зур проблемаларны күтәрмиләр дип. Нишлисең, теге укучылар улай бер-бергә кызыксына икән, мин бу очракта аларны тәнкыйтьләргә кирәк түгелдер дип уйлыйм, чөнки бердән алар барыбер татар телендә укучыларны үзләренә каратып торалар, татар телендә укучылар саклана. Мин булай бергә каршы көрәшергә түгел, киресенчә моны газеталар үзләренең максатларында файдаланырга тиеш дип саныйм. Менә мәсәлән, бер 5-6 еллык килеп чыкты бер газета, газеталар арасында иң беренче урында 36 мең тираж иде. Газетаның исеме дә тәнкыйть булды инде, язмаларның төп темасында теге мәхәббәт, укучы хатлары, шундый тематика иде. Biz карадык та, мәсәлән, үзебезнең газетаның бит саннарын арттырдык һәм 2 бит хикәяләр баса башладык, кыска хикәяләр, укучы хатлары баса башладык һәм сәдәш дигән сәхифә булдырдык. Ягъни әгәр укучыга бу әйбер кызык икән, аңа каршы көрәшергә түгел, үзебездә дә шушы әйберне булдырырга кирәк. Шундый максаттан чыгарганнар менә Россиядә ел сайын рейтинглар төзелә, теге иң күп кайсы газеталар иң зур тираж җыйган, яисә кайсылары мәсәлән иң зур ягыннан подписка ягыннан үсеш күрсәткән, шундый рейтинглар төзелә. Моны да карарга кирәк. Менә булды бер вакыт аш-су. Икенче елны бакча карадык, бездә мәсәлән бакча тематикасы юк иде. Укучылар бу тема белән кызыксына икән, үзебез дә кертеп җибәрдек. Җәй көне генә биребез бакчачы сәхифәсе, барыбер эшләгән кешегә бу бакча сәхифәсе кызык түгелдер, киңәшләрне үзе беләдер дигән ик. Анкеталар үткәрәбез, бакча сәхифәсе иң укылышлы, беренче урында бара торган, укучылар тарафыннан иң яратып кабул ителә торган сәхифәләрнең берсе. Шуңа күрә менә теге үзебезнең эштә генә юмылып ятмыйча, менә башка татар телендә генә түгел әле, рус телендәге башка басмалар инде юнәлештә бара, ниндирәк темалар бүген теге кабул ителә, кайсыларның ихтыяҗ зур, шуларны күзәтеп, үзебездә дә өлеше шушы белән кертеп барырга кирәк дип саныйм. Аннары таралу буенча проблемалар бик күп инде, аеруча менә Татарстан эшкә газеталар шактый соңарып килә, әйтелде. Ойлы фәнде дә әйтте, менә Башкортстанга җиңеп кына китерәләр дип. Күрә без бу уңайдан иң күп татарлар яшәгән Башкортстанда проблеманы булай хәл иттек, Уфада баса башладык газетаны. Башта Казанда тапшырабыз, аннары кичкә Уфага җибәрәбез газетаны. Ул икенче көнне басыла Башкортстан нәшриятында һәм эштән һәм икенче көнне инде тарала. Ягъни оператив бик тиз генә программаны яңартабыз, хәбәрләр өстибез, алар берсә менә киләчәктә Башкортстаннан булган материаллар белән байтырга телибез. Газета атнасына чыга Башкортстанда да, бүген 11 меңгә якын тиражы бар. Кемнәр киоскларда торалар, 9 мең укучылар үзләре яздырып алалар.
Нарратив жазылуға келгенде тагын bir проблема бұл почтаға қоғылайынды біздің қызмет кодлары түген почталарда қызметкерлер жетмей. Почта бүліктерін жобалар ауыл жерінде біздің объекттік өздірушілер район жерінде, ауыл жерінде яшелер инде шуңа күрә газет уақытында келмей деп оқушылардан мөрәҗәгатьләр килә. Ул вакытта без берсендә игътибарсыз калдырмыйбыз. Элек почта идарәләренә яза идек, мәсәлән, шул анда Уфага, Самарага, исә башка Кировка жауап килә, мәсәлә хәл ителде дип, ләкин чынлыкта аннары тикшерәбез, 90% чакта бу подписка була. Бер мәсәлә хәл ителмәгән. Шуңа күрә без турыдан-туры хәл итә башладык. Мәсәлән, килде бер конкрет районнар. Мәсәлән, Стәрлетамакка килмәгән газета, без шундагы почтага шалтыратабыз, җаваплы кешесен табабыз, бер шалтыратабыз. Бер нәрсә плана, икенче шалтыратабыз. Инде өченчесендә инде хәл итә башлый, чөнки бер шалтыраткач, яңгызына да күңелле түгел шушы проблеманың булуы. Һәм укучылардан да кызыксынабыз, торабыз инде менә икенче килдеме газета, юкмы дип. Тагы шушы проблема килеп тумасын дип инде. Менә минем тагы бер мәсьәләгә игътибар итәсе килгән, менә Күмәк газетасыннан әйтте бит әле. Иванәшеләр яздырып торган газетага дип, менә безнең мәдәният йортлары бар, мәктәпләр, балалар бакчалары бар. Аларны менә татарча газета, журналларга яздыруны Иванәшеләр тарафыннан популярлаштырырга иде, шушындый кешеләрне популярлаштырырга иде, чөнки бик әйбәт басмалар бар, балалар басмалары бар. Мәдәни җомга, безнең мирас, безнең гәҗит, татарский мир, Ачык дәрес дигән бик әйбәт газета бар. Аларны шушы татар bizning shunday проблемалар. Мәсәлән, без бик күп язармыйбыз ул турыда. Мәсәлән, әйтик, мин әле югарыда санап киткән газетлар бу турыда бик күп язар һәм аларны күбрәк танытырга иде. Аннары тагы бер момент, кайберләр татарча укымый, ләкин күңелләре белән татар. Ринат абый да әйтеп китте газета турында. Без дә үзебезнең ирек мәйданда чыккан язмаларны итә башладык. Рус теленә тәрҗемә итеп, ойлап газета эшли башладык. Ул да менә җиңел генә 20 меңгә якын язылучы җыйды бүген. Без аны киосклар аша таратмый дирек, менә якыннарда киоскларга да таратырга уйлыйбыз. Анда да язмадагы, газетадагы язмаларның төп геройлары татар кешеләре, татар тормышы, ягъни менә инде уйлыйм, шушы барыбер татарлар үзләре алдыра, яисә шушы кемә якын булган кешеләр алдыра дип. Һәм мен уйлыйм, бу киләчәктә язмаларны әзрәк күпмедер интернеттан басмалардан шулай чыгара кирәк барыбызга да, чөнки миндә бер фикер яңгыраган иде бит. Язма татар телендә укуын, русчага тәрҗемә ителгәч, шундый реакция була дип инде. Русчада популярлаштырырга кирәк. Үзебезнең тагы зур кимчелекне дә әйтеп китәм инде, мәсәлән, интернетка күчү актив кара, без менә бу яктан калышабыз. Әле генә Instagram белән ВКонтактене өйрәнә башладык. Интернетка да булырга кирәк, чөнки зур группа газета бар, бетте, авитага бүтән кеше күчтиме. Казанда вечерний Казан чыгады регуляр. Заманда интернетта яраклашмады, буның урыны бизнес сонда яраклашмады күрә. Безгә дә бу мисаллар булып тора. Исәпчек күреп, әгәр вакытны кулданышкандырып, вакытында күчеп өлгермәсәк, интернетта шушы язмыш безнең дә күтәргән мөмкин. Менә чыгышны төгәлләп шуңа әйтәсе килә, каршыны исправлыймсы. Кайчанда җиңел булмаган түгел. Мәсәлән, 2000 елларда укучылар күп булгандыр, ләкин газетлар күбейде. Ул вакытта хәзер интернет белән ярышабыз, ләкин ул да мөмкинлекләр тудырды. Менә WhatsApp бар, хәзер ВКонтактеда бар. Әллә командировкага чыгып йөрмичә дә күп мәгълүмат алырга була, фотолар алырга була, мәгълүмат алу җиңелләште. Шуңа күрә булган мөмкинлекләрне файдаланырга, авырлыкларны ничек җиңәргә тырышырга кирәк. Үмит белән алга карыйк, киңәшләшеп эшлик. Шундый тәкъдимләр. Игътибар өчен рәхмәт. Раиф Эфенди, да, благодарим. Это 90% подписки, это какой-то колоссальный такой момент с точки зрения, что сами читатели, подписчики звонят и говорят, где газета. Это тоже хотелось бы какой-то отдельный кейс оформить, чтобы для других это было примером и каким-то таким вот готовое решение. Данил Эфенди, можно ключевые моменты? Менимчә 85-90% подпискага туры киләдер дип уйлыйм, киоскларда әзрәктер дип. Киоскларны әле без яңа өйрәнеп кенә киләбез, ләкин бүген менә мин карыйм Казанны һәм Татарстанның башка шәһәрләрен, татарча газетларның күп һәм без Уфада да киоскларга чыга башладык. Уфада да ой сайын киосклар арттыра бара газетаны.
окуучуларыбыз болсун Ну, шаһарларда. то есть, да, ну, получается, вы приняли решение еще выпускать на русском языке, таким образом, ну, как бы и шагать в На социальные русском сети. То есть языке вы один раз в месяц самые интересные материалы перевод. Один раз в месяц, а на татарском каждую неделю. Учим, да, татарский. Ну что ж, Данил Эфенди, будьте любезны, переведите, пожалуйста, для тех, кто еще учит татарский. Благодарим Рахмат Раиф Эфенди за такой интересный тоже экскурс. Интересный доклад. Меня слышно? Да, слышно. Мгм. Да, интересный доклад. Газета «Ирек Майданова» выпускается с 2005 года. Сегодня имеет тираж 48 тысяч экземпляров. Раиф Афанда перечислил, какие освещает газета темы. Но я хочу остановиться на интересных моментах. Вот он сказал, что с трудом доставляли в Башкирию, почта всегда задерживала, привозила раз в месяц, да, там 4 выпуска. Как они решили вопрос? Они начали печатать в Уфе. Да? Нашли типографию в Уфе, решили этот вопрос, и почта, в принципе, сейчас вовремя все доставляет. И сейчас 11 тысяч тираж у них, как я понял, в Башкирии сдается. Опять-таки, еще раз повторили тезис, что можно выпускать издания на русском языке, татарские издания, да, и зачастую бывает так, что материалы, вышедшие на русском языке, они более, вызывают больший резонанс. И вот Раиф Усманов это тоже подчеркнул, и они начали выпускать татарскую газету с татарскими героями, с татарской тематикой, но на русском языке. И эта газета в короткое время набрала тираж 20 тысяч экземпляров, что тоже очень здорово. Только Раиф Усманов не сказал название газеты. Раиф, как называется газета на русском? 111 полезных советов. Мы там даем в основном материалы не про милләт язмышы турында түгел, татар язмышы турында түгел, мәсәлән, безнең бакчачы киңәшләре, татар авылларында яшәүче, алар ничек итеп кәсеп алып баралар, үзләренең кәсепләре булган кешеләр, ягъни малый бизнес менә шул турындагы киңәшләр. Да, и была еще самокритика со стороны Раифа Усманова, да, чего нам частенько не хватает. Он покритиковал себя за то, что они очень медленно идут в интернет, многое что-то, да, уже упустили, возможно, даже, и привел в пример, как выпускалась газета «Из рук в руки», газета объявлений, она вовремя не перестроилась в онлайн-пространство, также вот «Вечерний Казань», да, такая газета была, сейчас как бы осталась только онлайн-версия, но уже не такая, как была в печатном варианте. Вот. То есть я думаю, что вот эту фразу Раифа нужно тоже подчеркнуть и всегда вовремя успевать за технологиями. Рахмат. Данил Эфенди, да, благодарим. У нас вот, собственно, такие сейчас кульминационные моменты. Сейчас также мы послушаем Ильфата Эфенди Файзрахманова. Это издатель, главный редактор общественно-политической газеты «Безнен Гаджет», наша газета, ну, собственно, тоже частная инициатива. Очень интересно, каким образом получается делать ее сильной, мощной. И вы также, как являетесь аналитиком, автором программ телевизионных, вот вам слово, пожалуйста, поделитесь формулой успеха. Это важно, такая кульминационная точка практически у нас уже. Слушаем вас. 7 минут. Hayırlı kış, min iştilenme. Hayırlı kış, barıgızga da indi bütün Россия tübekleri bir de iştilmeyemele. İştileme. Слышно? Вас слышно, все в порядке. Рахмет. Мында бик күп төбәкләрдән очраштык. Барыбызда да хәзер хәерле кич инде. Аллага шөкер. Менә бүгенге очрашуга мине дә катнаштыруыгызга мин бик шатмын, бик зур рәхмәт. Бик матур очрашу оештыргансыз. Оештыручыларга бик зур рәхмәт һәм киләчәктә дә мондай очрашулар әле дәвам итәр һәм анда да безне онытмассыз дип уйлыйм. Менә монда әлбәттә мин инде Раиф Усмановтан соң миңа әзрәк кыенрак, чөнки ул безнең арада гаджет чыгару ул шулай ук үзенә күрә бер бизнес инде. Раиф Усманов ул безнең новаторыбыз. Аның артыннан без аның киң җилкәсе артына качып, ул нәрсә эшли?
шуның артыннан барабыз. Шуңа күрә менә спикерлар монда күпчелекте безнең гәҗит дип сөйләделәр инде. Шуңа күрә безнең гәҗит турында бик озаклап сөйләп тормам. Мине күбрәк масштаблырак проблемалар борчый. Татар укучысын ничек саклап калырга. Менә без бүген Нур газетасына 105 яшь дип 115 яшь дилек, 115 ел бу газетадан мен бер 55 яшькә генә кичерәк. Менә бу әлбәттә зур гомер түгел, бер гасыр. Тагын 100 елдан соң да татар матбугаты турында менә шушылай сөйләшеп утырырга язсын иде. Кызганча каршы бүгенге чорда папа мамаларга әйләнгән папалар, мамалар үстергән балалар, алар татар матбугатын укыр дип мин өметләнмим. Гомумән укый микән матбугатны бүгенге яшьләр, китап укый микән дигән сорауга җавап бирергә кирәк. Менә бу мәсьәләдә дә уйланырга кирәк, алар ничек җәлеп итәргә кирәк. Бүген балалар күбрәк телефонда утыра. Менә теге әгәр дә капкадан кертмәсәләр, мин үземнең журналистларыма да һәрвакыт аңлатам, әгәр дә капкадан кертмәсәләр, бакча башыннан әйләнеп керергә кирәк. Әкренләп керергә кирәк дип. Менә шуңа күрә ниндидер артка чигенешләр ясап, балаларыбызны укырга, китап укырга, гәҗит укырга җәлеп итәргә кирәк. Менә Нур чыга башлаган вакытларда революциягә кадәр күтәрелеш булган динебез, телебез, мәдәниятыбыз меценатлар хисабына яшәгән. 90-нчы елларда шулай ук күтәрелеш булды. Менә шул вакытларда бик күп газеталар ачылды. Татар матбугатының исемлеге зурайды. Кызганча каршы күбесе инде хәзер ябылды. Бүген көндә меценатлар бар, алар күбрәк теге ахират турында уйлап мәчетләр төзетә, ләкин әдәбиятка, сәнгатькә бик акча бирергә атлыгып торучы татар жанды балалар, егетләр, кызлар бик күп түгел. Инде менә монда бүген дә сөйләшү булды. Теге хәйрия ярдәмнәре, тираж җыю мәсьәләләре турында. Бүгенге меценатлар, алар ниндидер акча бирә икән, аларга хезмәт итәргә кирәк була, аларның җырын җырларга кирәк була. Менә ничектер хезмәт күрсәтү турында хезмәт күрсәтү дип кабул ителә. Мәсәлән, бүген спикерлар арасында да сүз чыкты. Менә газетага ярдәм итә икән, димәк, аның турында язарга кирәк. Менә меценатларны тәрбияләргә кирәк, безнең бурычыбыз. Алар менә татар сәнгатенең, татар мәдәниятының үсеше әһәмиятен аңласыннар иде. Әлбәттә, тираж җыярга теге артистларның, гафу итегез, вульгарны әйткәнгә, артистларның нинди трусик киюләрен язып кына тираж җыеп буладыр, әлбәттә. Аны Рамис Латипов әйтте, бүген халыкны инде ул чор үтеп бара дип сөйләде. Менә дөрестән дә түбән зәвык белән тәрбияләргә кирәкми. Халыкка иярергә ярамый. Менә фәлән кеше килдерәм дип, теге начар әйберләр күрсәтергә ярамый. Менә шуңа күрә югары зәвык тәрбияләргә тиешбез. Аннан милли проблемаларны күтәреп, әнә шушы папа-мамага әйләндермәскә әти-әниләрне. Алар балаларын татар рухлы, оныкларын татар рухлы итеп тәрбияләсеннәр өчен, менә шушындый тәрбия өчен алып барырга тиешбез. Инде менә стереотип бар иде, элегелектән совет чорыннан калган стереотип, татарның ничектер теге сәясәттән читтә, менә шушы теге артистлар тормышы, шундый гайбәт дәрәҗәсендә генә кызыксындыра дигән бер караш яшәп килде. Татарга сәясәт кирәк түгел. Бу стереотипны мин телевидениедә эшләгән вакытта ук җимерергә насыйп булды. Татар телевидениесендә беренче информацион аналитик сәяси программа әзерләргә туры килде. Һәм аннан соң телевидениедә генә сыймагач һәм үземчә мөстәкыйль эшләргә теләк тугач, 2003 елда газета ачып җибәрдем һәм шул вакытта син дурактыр дип миңа әйтүчеләр күп булды. Иҗтимагый сәяси темага газетаны кем алдырыр, кем укыр дигән сораулар миңа яудырдылар. Һәм әлбәттә
Мин бернигә карамадым, чөнки телевизион тапшыруларым, сәяси тапшыруларым бик популяр иде. Газетада берничә ел эчендә инде үзен үзе аклый алырлык әйбәт тиражга иреште. Әлбәттә, беренче елларда кыен булды. Миңа мәсәлән, мин телевидениедә эшләгән вакытта ачылды бу, һәм телевидениедә безнең гәҗит дип сүз әйтергә ярамый, реклама. Мин үземнең тапшыруларымның спонсоры булып, үземнең тапшыруларымда реклама күрсәтергә туры килде. Рекламаларга кайберәүләр әйткәнчә, мин теге мөмкинлектән, форсаттан файдаланып, тираж җыймадым. Инде менә бу тираж җыю мәсьәләсендә менә бу башкаларга да аң булырга кирәгрәк, теге ничектер киңәшем инде, теге тираж җыйдырту, фәлән мең тираж җыйдырту ул вакытлы күренеш. Бүгенге көннең ризыгы. Иртәгәге көнгә ул тираж сакланмаячак. Мәсәлән, мин газетаны ачылгач та беренче елымда ук, беренче ярты еллыкта ук 2,5 тираж җыелды. Моны миңа инде дусларым күп, тираж менә шушылай дуслар җыйды тиражны. Аннан соң миңа хатлар килә башлады. Безгә бушлай килә ул. Безнең канцеляриядә аунап ята гәҗит пачкасы белән берәүгә дә кирәк түгел дигән хәбәрләр дә ишетелгәләде. Шулай һәм икенче елны бөтен дусларда менә шушы игәнәлек ярдәме күрсәтергә теләүчеләрдән мин баш тарттым. Һәм әлбәттә 700 дана газета белән калдым. Менә шуннан соң машинамны сатып, җәяү йөрергә калдым. Газетаны аякка бастырырга туры килде. Аллага шөкер, аякка бастык. Менә бүгенге көндә газеталар күп. Укучыларыбыз, татар телле укучыларыбыз арта дип санамыйм. Татар милләте урыс теллегә әйләнеп бара. Урыс теллегә әйләнгән милләт инде ул бер буын үзен татар дип саный да, икенче буыны, өченче буыны инаның татар дип санармаска да мөмкин. Шуңа күрә менә бу процессны безгә туктату аеруча мөһим дип саныйм мин. Бүгенге көндә без күп һәм шушы 3 укучы өчен үзара конкуренциядә көрәшәбез. Һәм менә мин менә шушы Татмедиа форумнарында да гел әйтәм, конкуренция сәламәт булырга тиеш. Теге нинди ясалма проблемалар тудырырга тиеш. Менә шуңа күрә сәламәт конкуренция булдырырга бу инде хакимият структураларында минем теге дәгъвам, ясалма тиражлар җыймаска һәркем менә тиражны үз укучысын гадел ысул белән кызыксындырып, югары зәвык тәрбияләп җыярга тиеш. Инде интернет версия турында сүз булды. Безнең интернет ачылгач ук, инде ничәнче елда ачылганын да оныттым, хәзер генә исемә төшерә алмыйм. Барлык материалларны да без интернетка куя башладык. Шишәмбе көнне элә башладык. Гәҗит укучыга барып җиткәнче үк кагаз варианты инде интернетта буладыр. Һәм без, бу минем бик зур ялгышым булды. Минем хәзер инде материалларның барысын да элмим интернетка. Атна дәвамында эленә материаллар. Теге интернет версия ачылганнан соң минем беренче елда ук 2000 дана тиражым кимеде. Без аны интернеттан гына укыйбыз дип. Интернетны алайда интернет якламыйм, чөнки безне чит илләрдә дә бик күп укыйлар. Чөнки татар телен, татар мәдәнияте турындагы, татарча тәрбияләү турындагы безнең фикерләребезне төрле кыйтгаларга без таратырга тиешбез. Бу безнең изге бурычыбыз. Хәзерге вакытта яңа елдан соң безнең интернет версиябез яңарачак. Хәзерге вакытта шушы яңарту мәсьәләсендә эш бара. Һәм менә яңалыклар турында. Менә Раиф Усманов әйтте, хикәяләр бастырабыз диде. Менә беләсезме, бу хикәяләрне иң беренче безнең гәҗит бастырды. Татарча сериал дигән сәхифә әле дә бар, халык бик яратты. Хәзер менә бу яңалыкны башкалар да алды, бик яхшы. Менә шушылай бер-беребездән үрнәк алып, бер-беребездән күреп
нәрсә отышлы, нәрсә барып чыкмый. Без менә шул юнәлештә бер-беребезне өйрәтеп, сәлам белән яшәргә, эшләргә тиешбез. Менә бу, аннан соң менә бу тагын бер генә нәрсә әйтәм, минем вакыт бетә торгандыр инде. Районкалар турында да, район газетләре турында да сүз булды, биредә дә катнашалар, спикерлар арасында да булды. Менә аларга әлбәттә эшләве бик кырык. Шуңа күрә һәм сүзен аларга поддержка. Ильфат Эфенди, я прошу прощения. Дело в том, что уже 12 минут, у нас еще присоединился Рашид Эфенди. Давайте кульминацию, потому что, ну, как бы, да. Можно, да, последнюю. Шуны торган өчен рәхмәт. Бер-беребезне ярдәм итеп, ярдәмләшеп яшик. Менә бу мин мәсәлән үзем һәр вакытта да ачык, чит төбәкләрдәге район газетләренә ярдәм итәргә. Әгәр дә безнең ниндидер язма кызыксындыра икән, рәхәтләндереп күчереп басарга мөмкин. Әлбәттә аны безгә әйтү кирәк. Бер нинди проблемалар үзара менә сездә ниндидер кызыклы материаллар, язмалар бар икән, безгә җибәреп мөмкин. Шуңа күрә үзара даирәне киңәйтеп, бергәләп яшәргә, эшләргә. Рәхмәт сезгә. Меня слышно? Рәхмәт. Да. Итак, получается, мы как раз смогли понять вот эту вот преемственность относительно печатать литературные отрывки, да, и таким образом удерживать читателей, зрителей. Но вы говорили, что вы придумывали определенные интересные такие решения, но не сказали, какие, помимо того, что вы посмотрели у наших уважаемых коллег. Вот можно хотя бы там парочку, ну, как бы вот уже раз мы говорим об этом. Уважаемый Ильфат Эфенди, пожалуйста. Безнең гәҗиттәнең аның бер специфик бер үзенчәлеге шунда, аның һәр бите аерым бер газетасына, һәр сәхифәсе аерым бите бар, һәр сәхифәнең үз урыны һәм шушы темага язылган материалны икенче биткә чыгарып булмый. Шуның белән бу безгә эшне катлауландыра һәм бу икенчедән укучыда ул эшен җиңеләйтә. Ул инде үзенең яраткан сәхифәсен, яраткан темасын ачып, шул битне алып укый. Һәрбер газетабызның һәрбер бите үзенчәлекле менә шушы аерым бер тема, аерым газета. Ага. Ну, мы приготовились еще слушать дополнительные какие-то такие. Это здорово, поверьте, я поняла, что вы придумали, смотрите. Это классно, мастер-класс какой-то организовать с точки зрения другого, да, вот нашего медиасообщества. Ну что ж, Данил Эфенди, пожалуйста, ключевые моменты, потому что у нас еще 2 спикера, и мы уже не в тайминге, у нас полчаса буквально осталось до финиша. Данил Эфенди, благодарим нашего спикера, уважаемый Ильфат Эфенди, за ответы, уточнения. Да, времени мало, но охота все-таки несколько тезисов выделить. Ильфат Абый, Либейтаминда, Ильфат Абый, Ялянгаш, Ильфат Эфенди затронул тему, что опасно работать с меценатами и спонсорами. Да? То есть мы до этого говорили, что нужны спонсоры, но есть вторая сторона медали, то, что меценаты могут просить петь под их дудку. Да? Это тоже опасный путь. Этот момент нельзя, второй тезис, то, что нельзя идти на поводу спроса аудитории, да, если до этого говорили, хорошо, вот аудитории нужно это, мы об этом пишем, Ильфат Абый даже такой образ привел, как трусики певцов, да, он сказал, что можно писать о трусиках певцов и набрать неплохой тираж. Дальше. Ильфат Абый сказал, что был такой стереотип, возможно, он не был, а и сейчас есть тоже, то, что татарам неинтересна политика, тема политики. Он всю жизнь боролся с этим стереотипом. Сначала на телевидении как телеведущий, потом начал выпускать газету о политике. Когда он начал выпускать эту газету, ему даже говорили, не дурак ли ты, да, куда ты полез, это там нужно. Следующий тезис. Не нужны тиражи, которые просто ради тиражей. Да? Были люди, кто помогал ему делать тиражи, но он столкнулся с тем, что его пачки газет где-то валялись, он это видел, он отказался от этих, ну, в кавычках, помощников, да? И тем самым тираж у него упал до 700 экземпляров, ему пришлось продать машину, вот. И
тем самым он оставил только тот тираж, который реально доходит до адресата. И был некоторый упор тем изданиям, которые используют административный ресурс, да, тиражи хорошие, но они не доходят до адресата, они где-то валяются. Интернет и газета. Ильфат Абый сказал, что у них есть сайт, ну, мы это знаем. И в первое время, когда они только запустили сайт, это принесло минус 2000 экземпляров для сайта. Да, люди говорили, мы читаем вашу газету в интернете, зачем нам печатная версия и так далее. И вот пришлось соблюдать какой-то баланс, чтобы давать интернет-СМИ, чтобы давать в печатную версию. Ну и последнее, Ильфат Абый начал разговор с того, что свою речь с того, что сказал, что надеюсь, что через 100 лет тоже будут татарские газеты, татарская журналистика, и предложил всем нам встретиться через 100 лет. Аллах берса, иншаллах. Данил Эфенди, да, ну, до встречи, Аллах берса, через 100 лет. В общем, вот оно, сочетание мудрости и юмора. Благодарим, и у нас присоединился Рашид Минхаш, журналист, общественный деятель, Казань, Республика Татарстан. Мы вот как раз-таки к кульминации подходим. Пожалуйста, скажите ваше мнение, потому что тема, какая пресса нужна населению, это вообще ключевой вопрос, да, жизни газеты и татарской периодики. Вам слово, 7 минут, уважаемый Рашид Эфенди. Катифа ханым, хайырлы кич, иштелемме. Все слышно, все замечательно, видно. Да, все отлично. Иштелемме. Хайырлы кич, хөрмәтле коллегалар, хезмәттәшләр. Менә быел инде Петерләрнең юбилей елы, 115 ел. Алла берсе, Аллага келесі елда да әле бер юбилей көтелә, чөнки Гатаулла Баязитовка 175 яш елына Мәскәү татарлар штабының календарен чыгардык. Шунда аның инде келесі елда юбилей булгач, куймакчы идек, фәлән көнне вафат булган дип, әмма туган көнне ачыклап булмады. Мин язып та карадым, әмма миңа җавап бирмәделәр. Ул ничәптер интернетта юк иде туган көне Гатаулла Баязитовның. Кызганыч, иншалла сезне безгә хәбәр итәрсез әле. Аннан килеп бүген менә Ойнат әфәнде әйтеп китте, Фатих Кәрими эшләгән шунлыкта дип. Менә 30 мартта быел Фатих Кәримигә 150 ел тулды. Шуны мин инде нидер булса конференция сабуздыралар әллә дигән бер нинди конференция мазарда булмады. Шуны журналистлар гавамы күрми калды дип әйтәсе килә минем. Ни өчен дисәм, Фатих Кәримине беренче профессионал татар журналисты дип әйтәләр. Ул бит инде Истанбулга барып, аннан мәктүпләр язып торып, яктырткан шактый менә хәзер бит үз хәбәрчеләре бар. Алар яктыртып торалар. Безнең мәсәлән татар газеталарының чит илләрдә үз хәбәрчеләре юк. Бу татар газеталарының инде татар матбугатының бер зур минусы. Аннан соң килеп тагын минус дигәннән нәрсәгә әйтеп китмәкче булам. Менә Татмедия яхшы гына эш башкара без бергә дигән бер вакыт конференциядә катнашканда миңа шундый кызыклы, гыйбрәтле нәрсә ишетергә туры килде. Шушы галим, Чаллыдан килгән бер галим, күзәтү ясаган, шушы нигә инде без бергә кебек кушымтага һәм шунда ислам дине турында 12 мәктәп язганнар, ислам дине турында, мәчетләр турында 12-се дә негатив. Ширкәүләр, үз православ ширкәүе турында язганнар 2 мәктәбе, икесе дә позитив. Менә шуңа күрә әзрәк аларга күзәтү кирәк. Бу 2 булды. Дәвам итәбез, аннан соң инде менә монда сүз булды. Кагаз газеты бары калачак ул дип. Кагаз газеты калачак, ләкин хәзер бары ни әйтсәң дә электрон гомум мәгълүматлар басып алган заманда яшибез. Әйтик, миңа менә нәрсәгә кызык тоела, хәзер бит инде шундый дүт кебек танылган журналистлар бар бит. Дмитрий Гордон. Менә без вакыйгалардан 1-2 адым алда барырга тиеш. Мәсәлән, Дмитрий Гордон әле Белоруссиядә сайлау булмаган, инде Лукашенкодан интервью алды. Әле Молдовада сайлау булмаган, ул Майя Сандудан интервью алды Дмитрий Гордон. Ул күрәсез 2 адым алда бара. Менә татар журналистикасына шулай 2 адым алда бару җитми, ни кызганыч. Аннан килеп
инде хусусий газетталар турында менә халыкка ни кирәк, нинди матбугат кирәк дигәндә, халыкка ни кирәкне менә шу хусусий газетталар чыгарырга телиләр инде, аңлашыла. Шусы кызык, әле мин күптән түгел генә күзәтү ясап утырдым. Татарстанда гына 54 хусусий газет чыга икән. Анда әйтик, Юлдашның 5-6 әйтик Захит Мәхмүди 14 газет чыгара бүгүз. Захит Мәхмүди. Күрәсең инде менә шуны кулашламакчы була. Шушы халыкка нинди газетты кирәк белү өчен. Кайсы күрәсең аның берсе күбрәк тираж җыйны берсе азрак, күрәсең ала тура бара җыелып, менә шу барыбер файда китерә инде дип уйлыйм мин. Аннан соң бит хусусий газета дигәннән гомумән Ринат әфәнде әйтте бит, ул татарский мега бар татар газетасы дип. Чынлап та бит ул рус телле булса да, ул бары татар газетасы була ала. Шул ук мәсәлән безнең күз алдында Звезда Поволжья чыгып килә, рус телендә чыгып килә. Менә аны ничек татар газетасы түгел дип әйтәсең. Звезда Поволжья кебек излек рәвештә татар телен, татар дәүләтчелеген яклаган, Татарстанның татарның мөстәкыйльлеген даулаган газета ни кызганыч башка юк. Гомумән хусусий газеталар бик кызык, менә шу Ерек мәйданы, безнең гәҗит, Акчарлык, алар минемчә нәрсә белән зур тираж җыялар, алар менә бөтен темаларны кулашларга җыйналар һәм һәрбер Илфат әйтеп китте, безнең бу бит фәлән темага багышланган, бу бит фәлән темага багышланган, аннан соң бит ул азатлык белән дә хезмәттәшлек итә, ул да яхшы. Менә үз укучысын таба. Мин күптән түгел генә бер сатучы белән сөйләшеп торырга туры килде. Мен әйтәм, нәрсәләр сатасың? Бу эзләп кергәндә. Ул әйтә, син сатасың түгел, нәрсә укыйсың? Моның урындыгында ята Мәдәни җомга. Менә мин 2 газета укыйм. Берсе безнең гәҗит, берсе Мәдәни җомга. Мәдәни җомгада укырга әйбәт күп ди. Безнең гәҗиттә дә шактый күп ди. Менә бу инде бер гади Казанны татар кешесенең зәвыгы дип әйтәм инде. Аннан килеп, тагын менә газеталар таралмый дип әйттек, сатылмый дип әйттек, барып җитмей дип әйттек. Шул яктан караганда миңа калса, безнең өчен булыр идеал ул Төркиядәге Заман газетасы. Дөрес, ул бу көннәрдә инде мәгълүм сәбәпләр аркасында чыкмый башлады, әмма ләкин ул 1 миллион артык тираж җыйган иде. Ләкин bizga yana shunisi qiziq, texnologiyasi qiziq. Alар gazetani o'zlari bostiralar, o'zlari sotalar, o'zlari taratalar, o'zlari yozdiralar. Hammalari uning shunisi da qiziq. Aytik, ul Istanbulda basalar, ul erta bilan chetga ketadigan tubaklar uchun, Akish bilan Istanbulning o'zi uchun basalar. Mana bizga shuna intilishga kerak. Ham Zaman gazetasining bo'lganini deb aytaman, 2 yilga bor edi. Aning Zaman gazetasi böyle şunsı da var. Alarning her sonuna aytik Dushanbening o'z qo'shimchasi bor. Bir kuni chiqa bolalar uchun, ikkinchi kuni chiqa oila deb chiqa, uchinchi kuni maktab bolalari uchun chiqa, aytik birdam davlat imtihonini azirlik. Mana gazeta shunday bo'larga tish Qizil Tongning misoli masalan. Qizil Tong aytadi, bolalar uchun gazeta chiqaramiz, yoshlar uchun jurnal chiqaramiz deb. Mana shuning kabi. Аннан килеп... Рашид Эфенди, у нас уже, да, чуть-чуть осталось, буквально минутка, и мы уже финализируем. У нас еще один спикер, мы просто не успеваем уже. Можно минутка и Алга дальше. Яхшы, минем устазым Альбек Яхин былай дип әйтә иде. Газета үзен яклый алмаганнар өчен чыгарга тиеш дип. Үзен яклый алмаганнар. Ни кызганыч, журналистлар да еш кына үзләрен яклый алмыйлар. Менә без үзләре яклый алмаганнар өчен газета чыгара башласак, безнең укучыларыбыз да күп булыр. Әлбәттә, анда Зәрия әйтеп куйды, газета 4-нче власть булырга тиеш дип. Ләкин 4-нче власть булсын өчен илдә демократия булырга тиеш, хусусый җәмгыять булырга тиеш. Иншалла, андый көннәрдә килер. Хәзер вакыйгалар бик тиз бара. Алла бирсә, шул көннәрдә күребез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Вау, это, конечно, круто, хочется сказать, что вы Дудя смотрите и говорите, что мы должны быть на 2 шага впереди. Это из ваших уст это услышать человека, который вообще, в принципе, эпоху представляет. Благодарим за такой яркий спич. И, Данил Эфенди, пожалуйста, перейдите на русский, чтобы наши тоже зрители канала Питер Татар смогли оценить всю сочность вашего выступления.
Благодарим, что присоединились и высказались. Рахмат Бигзур. Возможно, не только Рашид Абый, Дудь мы смотрим. Дудь, возможно, Ватаном Татарстанда, Рашид Абый Азмаларну Пидрали. Рашид Абый выступил на интересную тему. Он сказал, что интересные цифры прозвучали, то, что в Татарстане 54 татарские газеты выпускаются. Есть издатели, которые выпускают до 14 газет. Вот Захид Махмуды, Ундур газет Шагара Диде. Рашид Абый сказал, что мы должны идти на полшага вперед, привел пример таких интервьюеров, как Дудь, Гордон, в том контексте, что выбор тем и выбор спикеров, и выбор гостей обусловлен тем, что событие еще не случилось, а они уже пришли перед этим событием. Это было свежо и интересно. Рашид Абый предложил взять пример турецкое издание, в том плане, что нужно сегментировать аудиторию для детей, к примеру, по возрастным каким-то критериям, по другим. И интересная фраза прозвучала, то, что газета издается для тех, кто не может себя защитить. Вот такой был тезис. Соглашаться с этим или нет, вы уж решаете сами. Спасибо. Благодарим, Данил Эфенди. Да, собственно, сейчас мы переходим к кульминации. У нас заключительный спикер Равиль Хуснуддинов, главный редактор газеты «Татар-Рухы», Магнитогорск, исполнительный директор Конгресса татар Челябинской области, Челябинска. Вот, собственно, двуязычная газета для двуязычного народа. Слушаем вас, уважаемый Равиль Эфенди. Вы с нами? Да, хурматле коллега Хайрли Киш. Вот, слышно, да? Все слышно, все в порядке, 7 минут. Да, и сейчас я незаметно перехожу на русский язык, у нас так принято на Урале. Два татарина встречаются, здороваются по-татарски, а потом незаметно друг для друга и для себя переходят на русский язык. Ну, таковы реалии. Во-первых, на первой минуте своего выступления я хотел бы поздравить уважаемую газету, редакцию газеты «Нур» со 15-й годовщины. Это очень круто. Это значит, что вы родились в год той самой первой русской революции 5-го года, потом вы пережили Октябрьскую революцию, затем вы пережили гражданскую войну, раскулачивание, переход на латиницу, потом на кириллицу, блокаду и развал Союза, и до сих пор живы, пусть даже в электронном формате. Нам всего 15 лет, даже меньше, еще нет пока 15 лет, но для татар, как было уже сказано, туда-сюда 100 лет это не проблема. Вот, Алаберса, догоним вас. Вот, по крайней мере, в печатном формате. Вот. Что касается печатного формата, вот Ренат Валиуллин вначале, так сказать, озаботился, и вполне справедливо, я тоже с ним согласен, что судьбой печатных изданий. Вот. Но я думаю, что на наш век печатных газет, печатного формата хватит как минимум, может быть, даже он останется и перейдет следующим поколениям. По крайней мере, вот я бы разделил печатные издания на две группы. Те, которые так или иначе вкраплены в жизнь региона, являются периодическим изданием, просто на татарском языке. А есть еще издания, которые так или иначе не зависят от смены губернаторов, от политики внутренней, а издаются на средства меценатов, в том числе и сотрудничают с медиа, выпуская вкладку «Безберге». Я, кстати, хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить и Республику Татарстан, и АО «Татмедиа», и агентство «Татмедиа» за великолепный контент, который предоставляется ежемесячно в виде газеты «Безберге». И хотел сказать о том, что мысль прозвучала о том, что опасно работать с меценатами. Я думаю, знаете, с государством работать не менее опасно, это нужно понимать. Вот. Я сейчас не имею в виду Татмедиа, я имею в виду большое государство. Вот. И думается, что просто нам всем надо быть немного смелее в проявлении своих мыслей и в проявлении своего взгляда на текущие события и вообще на историю, поскольку вот, знаете, вот сейчас вот грозит нам очередная перепись, и сколько нас останется. Вот, допустим, Челябинская область является 3-м регионом по количеству татар после
двух республик. Да, значит, нас 180 тысяч, это по данным 2010 года, а по данным 2000 года переписи было 220 тысяч. Куда делись 40 тысяч, я не знаю, но мне так кажется, думается, что все-таки нас гораздо больше, чем 5,5 миллионов в стране. Вот, может быть, нас миллионов 15. По крайней мере, вот мне так хочется, что нас было бы 15 миллионов. Эти 15 миллионов, эту цифру я озвучил в прошлом году, давая интервью «Бизнес онлайн». Вот, я сказал, что татар 15 миллионов. Чем чаще мы будем повторять эту цифру, тем она будет реалистичней с каждым разом, уверяю вас. Вот. И вот последний, так сказать, тезис. Вот недавно я заехал в исполком, взял, значит, получил для Челябинской области стратегию татары, стратегия действия. Так много было сказано было критики много, да, что она и сырая, и никакая, и так далее. Ну да, она рыхловатая, но, по крайней мере, знаете, она рыхлая, как та глина, из которой можно теперь лепить что-то. Это такой тот фундамент, который, безусловно, нужно использовать и начинать лепить нацию в новом формате. И я уверен, что через какое-то время в первых строках этой стратегии будет слова о том, что татары – это исторически основной государствообразующий народ России, говорящий на двух языках – татарском и русском. Ну, в принципе, все. Рахмат. Равиль Эфенди, благодарим вас за выступление, за спич и кульминацию. Мы сейчас переходим в следующий блок. У нас по поводу блиц-опроса, по сути, каждое выступление включало в себя этот модуль. Тогда я предлагаю сделать итог сессии, выступит Рамзиль Абы. Потом мы услышим итог онлайн-опроса от Равиля Закирова. И заключительное слово будет от Рената Накифовича. Тогда, Алга, уже следующий у нас блок, блиц-опрос. Блиц-опрос мы опускаем, потому что много что услышали и прозвучало в самих докладах наших уважаемых спикеров. Итак, Ремзиль Абы, вы с нами, пожалуйста, вот ваши теперь выводы с учетом того, что вначале вы говорили по поводу такой какой-то драматической ситуации, что все плохо, а мы услышали разные такие мнения, что не так все плохо, да, есть что подправить, подкорректировать, и есть интересные решения, которыми поделились уважаемые спикеры. Вот что вы такое вынесли с учетом нашего сегодняшнего прослушивания работы конференции? Так. Не слышно? Не слышно? Да, мы пока не слышим почему-то, Ремзиль Абы. Тогда мы послушаем пока Равиля Закирова. Итог онлайн-опроса. Готов ли он? Какие-то есть уже срезы по нашим вопросам? Их там было около 10, насколько я помню. Ремзиль Абы, мы вас слышим. Вам слово, пожалуйста. Я могу говорить? Да. Все, если вы здесь, да, конечно, мы вас очень ждем, Ремзиль Абы. Оказывается, я был выключен, поэтому... Ага. У каждого есть свои впечатления. Пожалуйста, дай на экран меня, Равиль. Потому что я сам записываю на видео для своей этой самой. Ну, значит, первые впечатления таковы, что уложились в графике. Почти что уложились, это очень приятно, потому что в прошлый раз на 6, 7, 8 часов было очень тяжело, и люди вели себя корректно и скромно, и уложились почти что. Это хорошая реакция, и мы превращаемся в какую-то творческую летучку, которая нужна медийщикам, к сожалению, крупным обладателям прессы, допустим, в том же Татмеде, где я работал, принадлежа, который я уважаю. Летучки мы не слышим, не помним, как-то не принято было. Мы вспоминаем те времена, когда в секторе печати обкома партии оценивали рубрики освещение, взаимные мнения. Такие конференции только в Союзе журналистов Татарстана иногда слышно. Из прозвучавших тезисов, которые, конечно, требуют обобщения, чтобы мы выставляли на сайте и Питер Татар форум и в других ресурсах, конечно, итоги очень важны. Мы должны довести это. Мы надеемся, что представитель Татар-Информа Рамис доведет до Татар-Информа АО и далее
Но я тоже постараюсь по своей линии в Конгресс татар, другие это довести, потому что эти идеи не должны зависать. Еще не все итоги прошлого медиафорума мы довели. Вот. Короткие, если медиаобзоры такие нужны, уже сейчас напрашиваются, чтобы газеты освещали телевидение, радио, журналы освещали те же газеты, и газеты освещали события друг друга, взаимная интеграция, взаимное восхваление, критика или, наоборот, раскручивание интересных тем, которые произошли сегодня, события произошли. Это нужно, это мы не делаем. Вот в Интертат и СНТат, Татар-Информ, такие есть газеты, выходят отличные публикации, отличные интервью, они явно журнальные. Но почему журналы их не печатают, я не знаю, потому что содержание крупных интервью, они не стареют в течение месяца, 2-3 живут, они зависают в интернете. Считается, что опубликованные в интернете нельзя уже печатать на бумаге, потому что это перепечатка. Почему не перепечатка? Как раз разные аудитории. Если в интернете хорошие публикации появились, и наоборот, если в газетах появились новости хорошие, почему бы печатные издания вот из порталов, из изданий не взяли оттуда, почему бы не взять, тем более дефицит татарских новостей. Я уже говорил, что на радио у нас новостей татарских как будто нет, не только на радио, у других народов часто, особенно на федеральном уровне, есть комментаторы, которые комментируют и осмысливают события сегодняшнего последнего часа, последних суток. Вот «Эхо Москвы» этим и держит. А у нас как будто в Татарстане или в татарском мире в России новостей, что ли, нет. А мы можем брать их из наших интернет и бумажных ресурсов. Вот это я услышал. А переписи. Не просто с переписью, мы все говорили, знаете, что это такое. В 1935 году всесоюзная перепись была проведена, и организаторы были расстреляны, и перепись Сталин велел аннулировать. Не понравились, потому что куда-то делся народ при социализме. Вот что такое эта перепись. Ну, в наше время тоже демография непростая, какие-то войны были, и рождаемость, и поэтому серьезно надо относиться, и это наша тема. Конечно, административный ресурс какой-то там свое сработает. В некоторых регионах возможно фальсификация, но мы ведь хотя бы для своей работы можем переписать своих татар в своем селе, в своем микрорайоне, хотя бы для открытия школы, открытия клубов и для организации переписи на наши издания. Поэтому в ближайшие месяцы, вот мы в Конгрессе татар тоже мы говорим, чтобы самосознание татар, наличие татар здесь, смешанные семьи, конечно, это горячие, жаркие темы. Не случайно некоторые наши спикеры говорили об этом, какие темы привлекают это, на этом можно сделать и тираж. Переписаться можно и через госуслуги, народу надо объяснять, через интернет, каждый может себя переписать, свою семью, и не думать, что тебя неправильно посчитать, пожалуйста, пересчитайте. Об этом можно на сайте Конгресса татар найти. Мы провели учебу и поставили прямо видео с этой учебой. Может быть, я выпукло поставлю, или обращайтесь ко мне, я ссылку пришлю. Есть острые проблемы, если непонятные есть издания. Вот частные издания, у нас в Татарстане частные издания в основном не дискриминируются, но есть государственные издания. А если неправильную, неприятную информацию, правду сказал не очень лояльный или не любимый начальством оппонент, или даже, не дай бог, какой-то иностранный агент. А если там правда сказано, начальство или люди должны читать это, надо иметь в виду или нет, эту информацию, если она не исходит из уст каких-то приятных комплиментаторов. Проблема такая есть. Я думаю, что мы сами понимаем, что правда о нас всегда нужна учитывать, и общественные организации, и государственные органы власти должны быть. Вот правильно сказал наш это Рашид Мингази, другие тоже. Нужны нам собеседники, комментаторы, которые готовы актуально, остро сказать. У нас почему нет? У нас, смотри, сегодня состоялся разговор, оказывается, у нас есть редактора со самостоятельным мышлением, звезды. Почему это мы должны отдавать Дудю миллионы наших слушателей, Дмитрию Гордону, что мы не можем Познера своего воспитать? Я думаю, что и здесь присутствуют они. Поэтому, вот может быть, именно такие онлайн-конференции помогут нам воспитать экспертов, комментаторов, раскрывающих суть сегодняшних событий. Конечно, не все проблемы удалось в эти два медиафорума обсудить. Вот есть реальные
аудитории русскоязычных читателей и аудитории. Есть неиспользованные возможности по обучению и изучению родных языков. Пока еще ресурсы, возможности редакторов газет, журналов и интернет, и медийных ресурсов, думаю, что даже наполовину не используются. И об этом показывает, а народ в это время потихонечку деградирует, отходит на примитивную информацию, какие-то простые развлечения. Мы не можем так расстаться, поэтому думаю, что сегодняшняя конференция поможет решить эту проблему. Вот, конечно, нам нужны тиражи. Не всем охота, допустим, на сайт Всемирного конгресса татар или там на просветительскую газету «Татар Юла» и у Рената Мухаммадева Московский, какие-то серьезные, или «Мәдәни Жумға», или «Мирас», «Безнең Мирас» читать не всем, а приучать надо людей, наших детей надо приучать к серьезным гуманитарным проблемам, к реальной истории. Она действительно интересна. И в конце концов, наверное, при помощи изучения нашей молодежи вот этой всей гаммы медийных источников, возможно, у нас появятся хорошие, наконец-то, хорошие каналы, YouTube-каналы, где мы будем на равных действовать, конкурировать. Пока еще мы вот, уровня многообразия тематики и политической тематики гаммы, которая была до революции, в 1913 году не достигли. Если постараемся, сможем. Спасибо за внимание. Спасибо, да, Бигу Зуграбах, Рахмат, Ремзель Абый. Ну что ж, мы наше слово сейчас передаем Равилю. Что там с опросом онлайн по нашим зрителям? Есть результаты, Равиль? Да, Катифа, результаты есть. Есть на что посмотреть. Давайте пройдемся, посмотрим, что у нас наши зрители как проголосовали. Итак, первый вопрос был о том, читаете ли вы газеты, журналы о татарах. Ну, 2/3 ответили, что читают, на 1/3 не читают. Ну, наверное, это хороший показатель, потому что все-таки татарская печать, она востребована в таком маленьком опросе. Далее, второй вопрос был такой. Татарская пресса должна быть платной или бесплатной? Значит, 2/3 ответили, что пресса должна быть платной, и 1/3 бесплатной. Далее мы задали вопрос, татарская газета должна выходить только на татарском языке или же на русском тоже? И большинство сказали, что нужно, чтобы была и русская версия газеты, 75%. 25% сказали, что газета должна быть только на татарском языке быть. Вот. Читали молодежь татарскую район-газету? Большинство высказали, что не читает. Татарская газета – это только отображение жизни народа в деревнях и селах, но практически все сказали, что это нет. Газета – это все-таки не только о деревне, но, наверное, о городе и вообще об обществе в целом. Следующий вопрос. На YouTube-каналах видеоролики смотрите на татарском языке или нет? Ну, казалось, что все-таки большинство, 2/3 смотрят ролики на YouTube на татарском языке, но 1/3 не смотрят. Так, интересный вопрос. Покупаете ли вы татарские книги? 3/4 ответили, что покупают, 25% не покупают. Вот, ну, показатели хорошие. Читаете ли татарские журналы? Немного больше половины читают и немного меньше не читают. Ну, вот, видимо, наверное, татарские журналы не везде есть возможность их выписывать и получать, поэтому у нас такая картина. Смотрите ли в интернете версии татарских газет и журналов? Ну, практически все, что да, смотрят эту версию. Ну, как и это подтверждается в ходе конференции, интернет-версии нужно обязательно. Нужно работать с аудиторией и публиковать часто свои материалы в интернете. Вот. Ну, в целом оценка нашей организации конференции, ну, считаю, что достаточно хорошо. Вот. Спасибо за внимание. Ну что ж, Равиль, благодарим. Это здорово, когда есть возможность получить обратную связь и во время нашей работы конференции. Хочу перед тем, как передать финальное слово уже Ренату Накифовичу, еще раз поблагодарить спонсора нашей конференции. Это
генерального директора Муртазина Рената Фазиловича, Петерговская нефтебаза, чистое топливо, чистое небо. И напомню, что организатор конференции – это постоянное представительство Республики Татарстан в городе Санкт-Петербурге, Ленинградской области, информационный портал «Питер Татар», клуб татарских журналистов Санкт-Петербурга при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям Татмеди и исполком Всемирного конгресса татар. Отдельно хочу поблагодарить Данила Сафарова, ведущего ТНВ «Кадак», эксперт по медиа, владелец порталов Матбугат.ру и Татпресса.ру. Данил Эфенди, вы мощно, здорово помогали сегодня нам вести корабль по теме нашей конференции. Ну что ж, передаю слово Ренату Накифовичу. И всех благодарю за то, что сегодня были с нами. Ренат Накифович, от Конгресса татар тоже передай нашу благодарность и организаторам, и ведущим. Я в своем монологе не успел. Большое спасибо от нас за организацию. Вы выполняете частично и нашу работу. Мы будем вам помогать. Катифа сүзен дәвам итеп кенә әйтәсем килә. Катифа сиңа да бик зур рәхмәт һәм бик зур рәхмәт безнең Питер Татар порталына. Менә хөрмәтле дуслар, сез Питер Татар каналында хәзерге вакытта туры эфир барды. Алар инде опросларда үткәрделәр. Бу безнең үзебезнең Питерда менә шушы бер егетнең инициативасы белән барлыкка килгән шушындый канал буларак хәзерге вакытта эшлибез. Аллага шөкер, инде күп нәтиҗәләребез дә бар. Шуңа күрә Раул Закировка без рәхмәтләребезне белдерәбез. Шуннан да зур эшләр. Гөлнар Шәйхигә бик зур рәхмәт. Шуннан да ул безгә һәр вакыт ниндидер идеялар белән чыкса, һәрдәм ярдәм итеп торды. Римзил әфәнде елында ул безнең азатлыкта эшләгән дәвердән үк аналитик буларак үзенең яңа фикерләре белән безне барыбызны сөендерә иде. Римзил абый, бик зур рәхмәт. Менә без 3нче форумны инде бергә үткәрәбез. Аллага шөкер, бу эшкә без тотынып киттек. Курыкмыйча тотындык. Шуннан да бу бик җиңел эш түгел һәм безгә күпмәдер менә шәхсән миңа дәүләт органы буларак шуннан да сез бөтенегезнең дә үзегезнең фикерләрегез, сез ирекле затлар. Әмма ләкин без аннан курыкмыйбыз, безнең үзебезнең дә җолыбыз бар, чөнки күңелләребез белән без моңа борчылабыз. Шуннан Рамис әфәнде Латыйповка зур рәхмәтләрне белдерәбез. Менә безнең чын гына әйткәндә регионнарда бик күп эшләр башкарыла. Хәтта шушы 100 еллык буенча гына да безнең линия буенча без үзебез каяда 90 мероприятие үткәрдек. Ул зур мероприятиелар. Һәм аларны тулы яктыртырга, безнең республикада яктырту өчен Татар форум һәр даим безгә ярдәм итеп килде. Бик зур рәхмәт аларга. Ренат Махдиевка зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Ул менә шушы Нур газетының редакторы булып та торган кеше. Ул хәзерге вакытта безнең иҗтимагый оешманың җитәкчесе булып тора. Зария Хасановага бик зур рәхмәтләрне белдерәбез. Ренат әфәнденең менә монда катнашуы, Ренат Мөхәммәдиевның Мәскәүдән безнең өчен бик зур мәртәбә булды. Бик зур рәхмәт, Ренат әфәнде. Һәм тагын безгә шунысы бик кызык, бик бәрәхәт. Менә без Татарский мир газетының редакциясенә безнең үзебезнең күренекле краеведовец Рахим Тирашов керде. Һәр номерда безнең Петербургка багышланган берәр хәбәр басылып тора. Бик зур рәхмәт, Ренат әфәнде. Бик зур рәхмәт безнең Башкортстаннан дусларыбыз Фаил әфәндегә. Бик күп яңалыкларны безгә ачып бирә алдыгыз. Шулай ук безнең Бардадан, Пермьнән дусларыбызга рәхмәт. Ульяннан, Удмуртиядан дусларыбызга рәхмәт. Рәшит әфәнде Минхаш. Менә ул Рәшит хәзерге вакытта яңа идеялар белән яши. Алар барысы да тормышка ашарлар дип мин өметләнәм, Алла бирсә. Шуның белән бергә безнең менә шушы эштә үзләренә бик зур өлешләрен киткән Рәиф әфәнде Усмановка, Илфат әфәнде Фәйз Рахмановка бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Раул әфәнде безнең Чиләбе дусларыбыз Магнитогорскдан сезгә зур рәхмәтләр. Һәм инде Данил Сафаровка, безнең дустыбызга бик күп сәламнар. Дуслар, чыннан да матур сөйләшү булды. Римзил абый әйткәнчә, без менә хәзер инде барлык фикерләрне бергә туплап, матур гына бер резолюция китереп җиткерәбез. Без аны резолюция буларак түгел, без аны үзебезнең тәкъдимнәребез буларак эшләргә җыенабыз. Иншалла без аны җибәрәчәкбез һичшиксез. Татмедиа җитәкчелегенә, без аны җибәрәчәкбез Шейх Разиевның үзенә. Һәм минем уйлавым бар, ул турыда әле тагын дәвам итәрбез һәм ниндидер форматта әйләнеп кайтырбыз дип мин өметләнәм. Кызганыч, Петербургта бүгенге хәлдә вазгыять бик начар. Шуңа күрә сезне хәзер Яңа ел каршыларга да Петербургка чакырасым килми. Килмәгез Петербургка, монда бер нәрсә эшләргә юк, бөтен кафелар жабык, бөтен халык урамга да чыкмый, хәтта менә Невский белән җиргәндә дә монда кешеләрнең күбесе вообще инде өйләреннән чыкмыйлар. Шуңа күрә менә бу вазгыятьләр узып китәр, Алла бирсә пандемия узар. Әле без сезне барыгызны да Петербургта да көтеп, монда кунак итә алырбыз дип өметләнеп калабыз. Якынлашып килгән яңа еллар белән дуслар,
Барыгызга да бик зур рәхмәт менә шушы чарага килүегез өчен һәм дә монда катнашуыгыз өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Рахмат. Бик зур рахмат. Ренат Накифович, да, Бигзур Ахмат. Ну что ж, Рахмат, Бигзур. научно-практическую конференцию, посвященную 115-летию первой татарской печатной газеты «Нур», объявляю закрытой. И, соответственно, если нам Равиль позволит, мы можем еще остаться здесь и пообщаться. Но, по идее, трансляция, которая была параллельно на Питер Татар канал, на канале YouTube, я думаю, что мы уже здесь финализируемся. Всех обнимаем, всех ждем в Санкт-Петербург и благодарим приумножиться за то, что делаете мощные, серьезные вещи для нашего татарского народа, для нашей общины. Вот. Всего доброго. Да. Сау болу. Очень рад видеть всех.